çek atmay sensiz güllerim Hıyalımda ışan ötkenlerge İn bəxtli parlı şağıma Tərəstibim boşa qalğan kebek Yoranlarında seni sağınar Yıldızlarga qarap muңayamın Bir yalğızım qalğan şağımda Göz aldımda nazlı qaraşlarım Sen yaşaysın bäğrim жанымда Хыялымда ұшам өткенлерге Ең бәхетлі барлы шағыма Тәрәстібім бушап қалған кебек Яранlarında seni sağınar Матур өттік тарамаш юлан бірге Йылдызым сен көңілін көгенде Жанарыма нурлар сирпіп яндым Жан жылыңды тоям бөгенде Хыялымда ұшам өткенлерге Ең бәхетлі барлы шағыма Тәрәстібім бушап қалған кебек Яранlarında seni sağınar Yaranlarında seni sağınar Yaranlarında seni Hey, arayın sen bu basın he. Qarasın subhanallah. Başaklar nişik. Tuluşup ülgürgenler. Subhanallah, subhanallah. Yaşa Hikmet abi. Bu yolu ne diyersin indi? Vakit deyim oğlum. Sen qaraylı başaklarga nişik tuluşup pişkenler beyt. Vakit elim, vakit. Başkalar nege irterek çıktınız deseler ne diyersin? Sen borçulma. Başta şayarısın biz işitmedik diyersin. Ondan öydürsün. Bizde bir tanın kıyaşı da irterek çıka diyersin. Yarın. Bir söz de etmezler Allah'ı buyurgan olsa. Yarın. Haydi Allah'a tapşır. Tapşırdık haydi. Tatar halkı şin sızgana iken Taş kıyada güller üstürür Şüllerden de hatfe bulun yasar Muradına her şak irişir Tatar halkın hiç kim bulalmaz Birdemlikte onun yazmışı
бар җиһанны тоташ далай итеп имләү безнең тарих тавышы. Татарлыкны тасвирлармын димә, ул сыймыйдыр сүзгә, көйләргә. Татар рухы, милләт казанышы ялкын булып яна күзләрдә. Татар халкы ялгыз яшәмәде, ялгыз көрәшмәде кырларда. Ут күршеләр, дус туганнар барда, безнең байрак булыр гөл алда. Безнең халык якты көннәрендә, кара төннәрендә күп күрде. Тәкъдирен җырлап каршы алып, рәхмәт әйтеп, ары кичерде. Кайтырга кузгалык. 2 сменалык норманы тәгаен эшләп битердек бит, Әлем әйтәм, шул хөрмәттән буш кул кайту килешмәс. Ким дигәндә сменасы бер учтан 2 уч ашлык тутырмый ярамас, кызлар. Нәрсә сөйлисең? Анысын алгачта ут йетеп кайтабыз бит әле, кызлар. Кайчан рәхәтләнеп, авыз тутырып чын икмәк ашарбыз икән, кызлар. Әйтмә дә инде. Апалы! Улам, Әни! нәрсә булды балам? Әти әйтте. Кашапов тикшерү белән килде диде. Бүген бер тик талы күрмәсеннәр диде. Тиздән үзләре дә киләселәр. Ой, рәхмәт төшкер балам, әле дә ярый син бар. Әле дә ярый Шәриф абый хәлгә керә белә. Әй, кызлар киләләр. Киләләр. Иптәш Кашапов, менә безнең өлгер уракчылар, берсеннән берсе өлгерләр. 2 сменалык норманы үтәп баралар. Өлгерләрдер шул өлгерләр. Куллары кулга йыкмыйдыр. Ыштан төпләренә ашлык тутырганда, Иптәш Кашапов, сезгә ашлык эзләгән булып, кызларны хормалау ошап китте бугай, No, кызый, син давай авызыңны шамалабаш, җавап бирәсе булмасын. Карале, Шәриф, булай уңышларың яхшы күренә. Алланың бергәненә шөкер. Энем, бу биттеге син яз көне килеп, нәстә, бүтән шәшеле гырлыгын ашап бетереп, басуга бишкенә бер тик ырлык шәштегезме дигән басу бу, энем. Ярар инде, ярар. Җәмәгать һәркемнең бит инде үз эше. Сезгә аннан артык ирек бирсәң монда, эш дигәннән Әйдәл Шәриф синең йорт җирләрен таң карап чыгып. Урагысты бит, ни учтённый ашлыклар юкмы анда тагын. Әйдә, аннан конторга сорауларым бар. Син малай смотри минем. Әйдә, киттек. Анарда һаман шушы язгы шәшу кыйссасы икән. Эй, Алла! Әни, ник әтигә бәйләнә ул һаман? Бу юлы бөтенләй кайтармыйлармы инде?
Борчылма, балам. Әтиңнің Кашапов абыйыңны бірінші генә күруе түгел. Аңлашырлар. Кайтыр Алла теләсә. Күрәсең бит. Бездәге кебек уңаш бер кайда да юк бу елны. Шундый хезмәтне дә күрмәсәләр, әтиңне генә түгел, бөтен игенчеләрне хөрмәт итмәү була ул, балам. Дөрес әйтәсең, Нәгыймә килен, дөрес әйтәсең. Biz bit хезмәт белән генә түгел, безнең тормышыбыз, язмышыбыз менә шушында. Без бит менә шушы туфракта, шушы җирдә тәгәрәп үскән кешеләр бит без. Дөнья булгач, төрле чаклар була, балам. Әтиң кебек нык бул. Сабыр бул. Халыкка сыйын, җирдән айрылма. Дөрес. Тамырларың нык булса, сине бер кем дә йолкып ташлый алмас, иншалла. Язып куйдык ташка. Туган җирдән башка хәзинә юк безгә дөньяда. Эх, үсер бездә, зур кешеләр дә булырбыз. Ләкин ташка язып куярлык итеп яшәр өчен яратырга кирәк. Илеңне, халкыңны, эшеңне чын күңелдән яратырга кирәк. Рәхмәт ул. Yıllarının şatında, ömrünün atında kimlerge yazgan köklerinin patında takdirler yakında biz dost mu düşman mı bu yaktı dünyada yaşavni toyganda qaysi yo'l qaysi uqmoq yo'nalgan qiblaga qaysi yo'l ag'ar qayoqqa ayt zinhor yuraging ishaga oshiqma Kimlerini yoğalttık, canlarını yılattık. Takdiri şuldur deyip көңілні yuvattık. Yaxşıға yuradık, vaqlandık, şaşıldık, yarattık, imiştir. Мәхәббәт диештир. Соңсулы шалғанчы тәубәләр диештир. Бу безнең өлештир. Әйт зинһар йөрәгең ишеге, ашыкма мәңгегә биклеме. Бу җирдә һәр адәм йөзендә гөнаһсыз эшләр итлеге. Әйт зинһар
көк қатында. Кем идек, кем булдык, авыр сугыш еллары артын тыргынлык, үзгәртеп кору дәүрен яңгыры шыралыштырды. Кайчандыр бөтен авыл малайлары кебек җиң сызганып эшләп, татлы хыялларга чумып йөргән егетнең кылган гамәлләре ташка гына түгел, алтын хәрефләр белән ил язмышына, ватан тарихына язылды. Сегодня герой труда Российской Федерации, полный кавалер ордена за заслуги перед Отечеством, кавалер орденов Ленина, Октябрьской революции, Трудового Красного Знамени, Дружбы народов и многих других государственных, общественных, международных наград Минтимер Шарипович Шаймиев известен всей России и зарубежным странам как зрелый государственник, мудрый руководитель и искусный дипломат. Орден медальләрне, мактаулы исемнәрне без йөгереп кенә атап узсак та, аларның һәрберсенең нигезендә Татарстанның, Россия Федерациясының язмышын хәл иткән карарлар дистәләрчә ел фидакар хезмәт ята. Нинди генә чорда, нинди генә җитәкчеләр белән бергә эшләргә туры килсә дә, мөхтәрәм ил башының кыйбласы бер булды. Ул татар мәнфәгате, җөмһүриятебез ныклыгы. Нинди генә мактаулы исемнәр бүләкләр бирелсә дә, аларның берсе дә макталу һәм күккә чиеп мактау өчен түгел, ә менә шул тырыш хезмәтен бәяләп, дөрес юнәлеш күрсәтүгә рәхмәт йөзеннән булды. Благодаря его мудрости и воле страна сохранилась. Эта фраза лежит в основе практически всех высказываний высшего руководства страны о Минтимере Шариповиче. Именно таким волевым и мудрым его знают соратники, земляки, ученики, друзья и родные, собравшиеся здесь. Халыкара мәйданда Минтимер Шәрипов улы тәвәккәл сәясәтче генә түгел, гадел илче дә, мәдәният-ара, милләт-ара вазгыятьләрне искиткеч хәл итүче аксакалда. Опыт Татарстана в межкультурном диалоге и сохранении памятников истории находит высокую оценку международных организаций. В этот знаменательный день в адрес Минтимера Шариповича поступило приветственное письмо от генерального директора ЮНЕСКО Одри Азуле. Уважаемый господин Шаймиев, позвольте поблагодарить вас за сотрудничество с ЮНЕСКО и продвижение инициатив организации. Мы чрезвычайно признательны вам за вашу твердую приверженность данному направлению. Рада сообщить вам о том, что ваши полномочия в качестве специального посланника ЮНЕСКО по межкультурному диалогу продлены сроком на 2 года, начиная с 1 августа сего года. Выражаем вам благодарность и надеемся на дальнейшее сотрудничество с вами лично и с Республикой Татарстан, которая в эти дни празднует столетие образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики. С праздником, с глубоким уважением, Одри Азуле. Минтимер Шәрипов Шаймиевка Россия Федерациясының хезмәт геройы исеме бирелү уңаеннан оештырылган бу тантана бөтен милләттәшләребез өчен дә зур бәйрәм ул. Чөнки геройның йолдызында җөмһүриятебез казанышларда, милләтебезнең тырышлыгы да чагыла. Имя Минтимера Шариповича Шаймиева прочно связано с развитием и укреплением российской государственности. И в том, что Россия выстояла на крутом историческом переломе, сберегла суверенитет и единство своего многонационального народа, стала мощной, открытой миру державой, есть и его личная большая заслуга. Неоценимый вклад Минтимера Шариповича в развитие и Татарстана, одного из самых успешных и динамичных регионов нашей страны, а также в сохранении культурного наследия России, возрождение таких духовных, исторических центров, как Свияжск и Болгар. Золотые медали Героя труда России, они принадлежат вам по праву. Сердечно поздравляю вас с этим высоким званием. Спасибо вам большое.
На основании указа президента Российской Федерации лицу, присвоенному звание Героя или Героя труда Российской Федерации, устанавливается бронзовый бюст на его родине. Очень символично, что бюст Минтимера Шариповича устанавливается в год празднования столетия ТАССР, 90-летия Актанышского района и 310-летия Актаныша. С праздником, дорогие друзья! Бәйрәм белән сезне, кадерле дуслар! Тантаналы көн белән котлау өчен сәхнәбез түренә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны, Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевны һәм Россия Федерациясе президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкил урынбасары Игорь Владимирович Паншинны чакырабыз. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, рәхим итегез, сүз сезгә. Хайырлы көн, исәмесез, кадерле дуслар. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня в республике знаменательный день. Мы открываем бюст нашему выдающемуся земляку Минтимеру Шариповичу Шаймиеву, первому президенту Республики Татарстан, Герою труда Российской Федерации, полному кавалеру ордена за заслуги перед Отечеством. Примечательно, что открытие бюста проходит в год столетия образования Татарской АСР. Это одна из судьбоносных вех в истории татарского и всего многонационального народа республики, ознаменовавшая собой начало становления современного Татарстана. Немало славных страниц в нее вписал наш уважаемый Минтимер Шарипович. Минтимер Шарипович республиканың социал-иктисади үсешенә искиткеч зур өлеш кертә. Моны Татарстан халкы югары бәялый. Минтимер Шарипович иң кыю һәм масштаблы проектларны һәр вакыт уңышлы тормышка ашыра. Аны максатчан булуы, стратегик фикерле һәм иң мөһим туган республика ичкерсез мәхәббәте айырып тора. Именно первый президент республики обозначены ключевые точки роста экономики и заложен мощный фундамент для дальнейшего развития Татарстана. Самое важное, за все эти времена Татарстан никогда не стоял на месте и всегда двигался вперед. Как правильно говорят в народе, харакатта баракат. Хочу отметить, что все проекты и программы, которые инициировал первый президент Татарстана, нацелены на потребности татарстанцев. Достаточно вспомнить такие программы, как ликвидация ветхого жилья, газификация населенных пунктов, социальная ипотека. По многим программам и проектам мы были первыми в Российской Федерации. Сегодня Минтимер Шарипович продолжает свою работу, реализуя проект по созданию сети полилингвальных комплексов, поскольку в обществе существует высокий запрос на качественное образование подрастающего поколения. Ведь самое дорогое, что есть у любого народа, это дети. Именно с ними мы связываем будущее нашей страны и республики. Эта работа созвучна с важнейшим приоритетом органов государственной власти Татарстана по развитию человеческого капитала. Дорогие друзья, должен отметить, что открытие бюста Минтимера Шариповича Шаймиева не просто дань уважения нашему выдающемуся современнику. Данное событие несет значимую идеологическую составляющую. Жизненный путь Минтимера Шариповича – яркий пример и ориентир для подрастающего поколения татарстанцев. Именно на таких примерах мы должны воспитывать молодое поколение настоящих патриотов. Минтимер Шарипович пробудил татарстанцах настоящее чувство гражданской ответственности за судьбы нашего исторического и культурного наследия. Его проекты по возрождению Булгара и Свияжска поддержали не только жители республики, но и меценаты нашей необъятной страны и зарубежья. Мусульманская умма благодарна Минтимеру Шариповичу за создание
Болгарской исламской академии. А православный мир с надеждой ждет завершения работ по возрождению собора Казанской иконы Божьей Матери. Активная деятельность Минтимира Шариповича признана авторитетной международной организацией ЮНЕСКО. Не случайно он является специальным посланником ЮНЕСКО по межкультурному диалогу. Хөрмәтле Минтимир Шарипович, сезгә туган республикабыз хакына башкарган эшләрегез өчен барлык татарстанлылар исеменнән олы рәхмәтемне белдерәм. Чын күңелдән саулык, сәламәтлек һәм иминлек телим. Изге эшләрегез сезгә бетмәс, төкәнмәс оптимизм һәм тормыш энергиясе булып әйләнеп кайтсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, үземнең исемнән дә яңадан не как президент, а как просто гражданин республики. Минтимир Шарипович, он безен укутушеваз, это наш учитель, это наш наставник. Все мы вот здесь, руководство республики, мы воспитывались на примере Минтимира Шариповича. И мы ему искренне благодарны. Без башия без Минтимир Шарипович сезнең алда. Сезгә бик зур рәхмәт, зак еллар, исәнлек, саулык телим сезгә. Рәхмәт сезгә. Слово предоставляется заместителю полномочного представителя президента Российской Федерации в Приволжском федеральном округе Игорю Владимировичу Паньшину. Глубоко уважаемый Рустам Нургалиевич, глубоко уважаемый Минтимир Шарипович, я с большим трепетом и уважением принимаю участие в этом ответственном торжественном мероприятии на родине первого президента Республики Татарстан, Героя труда Российской Федерации, полного кавалера ордена за заслуги перед Отечеством. Жизненный путь Минтимира Шариповича всегда являлся ярким примером для всех политических деятелей нашей страны. Минтимир Шарипович был, есть и остается ярким политическим лидером и по сей день, и на большой политической арене нашей страны его голос всегда слышен. Благодаря Минтимиру Шариповичу на территории Республики Татарстан сохранен межнациональный и межконфессиональный мир, что положительным примером послужило для всех республик, когда в 90-е годы многие желали объявить свою самостоятельность и двигаться своим путем. Благодаря вескому слову первого президента Республики Татарстан мы сейчас имеем то, что мы имеем, великую Россию. И когда президент Татарстана сказал, что первый президент Татарстана сказал, что Россия и Татарстан едино неделимы, благодаря этому все остальные республики сплотились для продолжения поступательного движения нашей великой страны вперед. Минтимир Шарипович в свои годы, его политическое чутье, когда все делили большие политические портфели, он произнес великую фразу, великий клич, который впоследствии подхватила вся страна: «Безбулда арабыз». Мы вместе. Да. И вот с тех пор, я, как уже сказал президент Республики Татарстан, республика динамично развивается на протяжении последних 30 лет, идет вперед и задает тон не только Приволжскому федеральному округу, но и всем субъектам, находящимся в территории нашей великой страны. Особые слова благодарности, конечно, за сохранение культурного наследия. Это, как уже было сказано, и остров Град-Свиярск, и великий древний город Болгар. Я был свидетелем, когда в составе больших людей, довольно большого такого сильного статуса, Минтимир Шарипович нам в течение 3 часов провел экскурсию по всем великим местам в Болгарии. С первого по последний этаж мы поднимались только ногами, и практически 4 часа экскурсии. Никакой гид был не нужен, он нам все рассказал доходчиво и предельно ясно. И с тех пор я понимаю, что в таком возрасте, но так двигаться очень активно, даже уже были люди помоложе, но они уже тоже устали. Я хочу сказать слова большой благодарности за ту экскурсию. Я совсем по-другому посмотрел на древнюю историю Татарстана, болгар. И, конечно же, сейчас уже стало точкой притяжения. Уже сюда стремятся не только жители нашей Российской Федерации, но и в целом весь мир стал сюда подтягиваться на экскурсии. И, как заслуженно, этот объект появился в культурном наследии ЮНЕСКО. Еще один немаловажный фактор, который стоит отметить, его
четкое профессиональное чутье, его умение организовать и мобилизовать коллектив на выполнение поставленных задач позволили воспитать большую плеяду руководителей как республиканского, так и федерального значения. И сейчас они занимают серьезные большие посты, как в республике, так и в целом в нашей большой стране, на больших должностях, являясь в статусе вице-премьеров. Много можно продолжать и много можно говорить. Наша задача, мы же тоже не совсем молодые, но здесь клятвенно принести клятву, что мы традиции, которые были заложены в тяжелые 90-е годы в нашей стране, когда страна стояла практически на грани развала, продолжать тот верный путь, который был избран первым президентом Республики Татарстан, двигаться динамично вперед, с Республики Татарстан брать только пример, потому как мы видим, здесь все красиво. Здесь, поверьте, все, кто здесь живет в Республике Татарстан, вы просто очень счастливые люди. Я вам просто завидую по-доброму. Счастья, здоровья, успехов, процветания. И мы, конечно же, всегда помощники, Дмитрий Мишайлович, вам. Спасибо вам большое. Спасибо. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Хәзер, мөхтәрәм кунаклар, сүз Татарстан Республикасының беренче президенты, Россия Федерациясының хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевка бирелә. Хөрмәтле авылдашлар, якташлар, райондашлар, хөрмәтле президентыбыз Рустам Нургалиевич, Игорь Владимирович. Трудно, легче работать, чем услышать столько хвалебных высказываний, суметь надо выдержать. Это действительно по жизни так получилось. И я считаю, что то, что мы сегодня наблюдаем, это наш с вами общий труд всех и вся. И я хочу передать Владимиру Владимировичу Путину, ведь много хорошо работающих, успешных и руководителей, и людей, то, что увидит и сумеет оценить, в данном случае как бы от нашего родного Татарстана получилось, что это выпало на мою долю, и дать такую высокую оценку. Огромное я хочу, Владимирович, передать наши добрые слова от всех нас. Барыбыздан да зур рахмет, тирән ихтирам белән. Аллаға шөкер, менә шундый матур көнне дә килгән, елы да килгән, юбилей елы, уңышлы ел, мондый уңышның әле булганы юк иде. Бу хәерлегә булсын, озакка булсын иде. Моны әйтеп кенә бетерә торган түгел. Бөтен республикабызның күп милләтле халкына шын күңелемнән барыгызга да, район җитәкчеләренә дә, хөкүмәт органында эшләүче үзебезнең кызларыбыз, улларыбызга да шын күңелемнән менә инде әтинең, әнинең туган йортына карап торып, шушында әйтәсем килә барлык безнең нәселебездән бик зур сезгә рәхмәтләр, исәнлек, саулык, иминлек, матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын. Менә күз алдына китерү дә авыр бит. Менә шушы Әнәк авылы бит инде кичкенә генә бер авыл. Бик әйтмичә бүген булдыра алмыйм. 6 йортлы йорт, 4 класс, 1 укытучы Хәдичә апа. Шушында мәктәп бар иде. Без шунда белем алдык. Әйтәсем килә, шушы яшь кенә кыз Хәдичә апа безгә бер үзе 4 классны бер юлы алып барып, бөтенесенә өлгереп, дөресен әйткәндә, менә инде монда райцентр иде. 59 елга кадәр Калин районы. Аннан шушында урта мәктәпкә менә укырга кердек. Безнең инде дөресен әйткәндә, укытучыларыбыз, мугаллимнәребез булганның да булганнар иде, дөресен әйткән. Менә шушында бит республиканың инде әйтергә кирәк, читендә Башкортстан белән күрешүдә яшибез. Һәр вакыт менә халкыбыз шушындый тырыш булган. Менә бүгенге карасагыз, бөтен артистлар да бит инде
глава администрации Фаттахов мында ингел навапыш шок қатырлық битенде. Шок қатырлық. Өзімізде мында районымызда неше театр. Енді бүгін ингел навапыш Рустам Нұрғалишқа нендейдер шундай нелер нендей театр болырға мүмкін әлі тағында нендей планларымыз бар деп сөйлеп müracaat етіп келешегіміз Алла берсе яқты оңышлы болар. Біз енді шушындай мына дәрежеге жеткенбіз екен. Бұл енді бүтін жерде күн сайын бола тұрған хәл түгел бетінде. Бұл біздің сіздің білән ғұмуми ғұрурлығымыз. Менің айтасым келе көңіліме енді бек хош келе тұрған. Біз мына Нұрбаянның мына бұл үшін енді Рустам Нұрғалиш мына шушылай тұрып мәңгіләштірейік дегештің геройына. Нұрбаянның хайкәлін мына шушында біздің көршіде етіп етенді ол. Біздің шағирыбыз. Қызғанышқа қаршы 23 апрельде 45 еліні вафат бола. Подполковник Нұрбаян. Аның патриотик шиғырлары ол ғажап, дұрсыңын айтканда шул вақытта оқ нәфрет сөзлері дұшман есіміне жеткіріп, мына шулай қызмет етіп халықымызға вафат болған бейік ватан соғышы батыр деп айтасым келе. Меңа шул шақлы қуанышлы шын көңілімнен айтам. Аның білән бір рәтті енді шулай сөйлештік проектін ясағанда да балаларының мына яшаған орындары да шунда мына шушылай янәшә келіп шығуы. Мына келіп тұра бит ол дұрысын айтканда тарих өзінен өзіміне шыннап айтам барлыққа келе біздің тарихымыз жазыла деп айтыр едім. Тағында байырақ тарихымыз. Шуңа көре енді әйтірге мүмкін сөздеріні әйттілер. Менің айтасым келе, әгерде намыс білән тырышып ішләсәң, Аллаһы Тағала язмышыны шушылай енді көрген екен. Барығыз үшінде бик зор рахмет, мына шын көңілімнен айтам. Енді матур еттіріп мында сақлап, матур еттіріп зор ішлер ештіға керек бізге мында. Мәктеплер білән, башқа ешмалар білән, бұл шақлы ғажап ішленген ішлеріне бик зор рахмет мұны башқарып шыққан шахислерге, жетекшілерге. Онан айтасым келе Илшат Шайхишқа рахмет сөзлері. Ол біздің түпшік малай, түпшік бала. Әткей мәрхум ана енді түпшік бала болғандықтан, ол жылай-жылай манқалар аға-аға тәгі юғарыштан түшейді мұнда. Біздің йұртқа әткей ана колхоз председателі бетінде, аны іші күнтін бетінде. Шуңа да қарамастан тарантасынан түшіп, оның қаршына барып, аны қышақлап көтеріп. Аллайды, мына тұрмыш шулай бетінде. Кіші бала, түпшік бала, бигеләкте қадірлі бола кішіге. Мына мен деген ашындай яқты истәліктер бар. Бұл дұрысыңын әйткенде, мына ауылларны шушы шамаға кетіріп иту үшін бір үрнек бұл. Мұнда кім гіне яшамайсын, қайсы йұртта, мына ұрамына әгерде қарасан, әр бірсіне, олар бір-бірсіне шапмаған, шулық уақытта шул шақлы матур еттіріп ішленгендер, құйман инди түсті, нешік қойылырға тейіш біргелеп, кеңешләшіп ішлейлер. Ауыл жерінде айт. Мына шуннан өзі біздің қадірі бізді білеміз бейт. Батып, шумып, жүрсең де бір хәл. Ғұмырың бұл шулай өтіп те кете. Бар-бар Аллаһ Тағалаға біз рахметлі. Біздің диніміз шулай, өзіміз шулай. Енді мына шын барлықта шушы ішлерді башқара аламыз. Бүтінде мына бетінде район башқылары біздің мұнда, бүтін республика жетекшілері де мұнда, мына енді өзіміздің ауылдашларымыз, көршілер, бүтінісі мұнда. Шуңа көре мына әйтір сөзім көп, қысқағын айтып әйтірге де бек ауыр. Бек зор рахмет барыңызға да, исәнлік саулық емендік. Рахмет Ментимер Шәрәпович, яқты матур истәлекләрегез үшін. Қадірлі қонақлар, мұхтәрәм достар. Бүгінгі тантанабызның ең юғары нұқтасына келіп жеттік. Шәшәкләр. Енді қазір
Татарстан Республикасының Бюстның авторы шушы егет. Бюст авторын алқышлар. Татарстан Республикасының Дәүләт Киңәшчесе ватан алдындагы казанышлар өчен орденының тулы кавалеры Россия Федерациясының хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шаймиевка бюст ачык дип игълан ителә. Дорогие друзья, уважаемые гости, бюст Государственному советнику Республики Татарстан, полному кавалеру ордена за заслуги перед Отечеством, герою труда Российской Федерации Минтимеру Шариповичу Шаймиеву объявляется открытым. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле кунаклар. Безнең чарабызның тантаналы өлеше ахырына якынлашты. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, берничә минуттан безнең әле монда концерт дәвам итәчәк. Шуңа күрә таралмавыгызны үтенәбез.
Егер каршылар күп, мине яшьлегем чоры. Урман шавы заты бара, безне киткән чакларда, кайда гына яшәсәк тә, күңел туган якларда. Авылым минем әләгем, әй газиз туган җирем, әткәем кәем нигезе, балачак эзләре калган, әтием басмалары. Авылым минем әләгем, әй газиз туган җирем, әткәем кәем нигезе, балачак эзләре калган, әтием басмалары. Әткәем кәем нигезе, балачак эзләре калган, әтием басмалары. Әтием Актаныш кызы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, турыдан-туры эфирда трансляция инде азагына якынлашты. Хезмәтенә күрә хөрмәте дигән шушы чараны яктырткан махсус фильмны сез 29 август көнне безнең каналда, Татарстан Яңа гасыр һәм ТМВ Планета каналларында карый алачаксыз. Бу инде эксклюзив рәвештә эшләнгән материаллар булачак. Шуңа күрә безнең каналны карагыз. Бүгенгә инде сезнең белән шушы игелекле Актаныш җирлегеннән, Әнәк төбәгеннән саулармысыз, сау булыгыз дип эндәшәбез. Исәнлектә күрешкәнгә кадәр. Мин татар балайы буларак Татарстанны 100 еллыгы белән кутлыйм. Шундый көчле булырга бирешмәскә телим. Мин татар булуы белән горурланам. Чөнки татар халкы көчле халык. Все вы знаете эти кошмарные оранжево-бурые пятна на металлических предметах. Ржавчина. Механическими способами избавиться от ржавчины невозможно. Она очень скоро появится вновь и снова будет съедать ваши вещи, ваши нервы и ваши деньги. Хватит! Леомакс знает, как вам помочь. Чудо-эмульсия Антикор 5 в 1 сэкономит ваши силы, время и сохранит ваш кошелек. Разработана в России и запатентована. Представьте, всего лишь однократное применение этого средства очистит от ржавчины любую металлическую поверхность. Она не просто удалит ржавчину, но и предотвратит появление новой. Загрунтует поверхность, отреставрирует и продлит жизнь вашим вещам. Посмотрите, как все просто. Нанесите средство на ржавую поверхность, подождите 15 минут и все. Фантастическая разница. Больше не придется постоянно бороться с ржавчиной. Антикор избавит от ржавчины навсегда. Нанесите чудо-эмульсию всего один раз, и вы забудете о коррозии. Ингредиенты уникального состава эмульсии подобраны таким образом, чтобы растворять ржавчину, а при высыхании образовывать специальную защитную пленку, которая изолирует металл от внешней среды, не пропуская ни воздух, ни влагу, ни соль, ни другие вещества. Используя чудо-эмульсию Антикор 5 в 1, вы продлеваете жизнь металлическим предметам. Автомобиль у меня старенький, но любимый. И все в нем хорошо, только ржавеет. Приходилось все время почищать, закрашивать. Тяжело, да и хватало ненадолго. Хорошо сосед посоветовал Антикор 5 в 1. Это поразительно. Не нужно ничего шкурить, грунтовать.
все легко. Один раз обработал, покрасил и больше никакой ржавчины. Эксклюзивно, только в Леомакс. Чудо-эмульсия Антикор 5 в одном. Единственное средство, которое избавит от ржавчины навсегда. Представьте, всего лишь однократное применение этого средства очистит от ржавчины любую металлическую поверхность. Обработайте Антикором водопроводную трубу, и вы никогда не зальете соседей. А ржавая батарея за несколько минут превратится в новую деталь интерьера. Ваш автомобиль забудет о ржавчине и будет служить вам долгие годы. А вы хотите навсегда забыть о ржавчине? Звоните и заказывайте. Чудо-эмульсия Антикор 5 в одном стоит всего 990 рублей. Звоните и заказывайте чудо-эмульсию Антикор и получите второе средство в подарок. Но если вы позвоните нам прямо сейчас, то мы утроим предложение. 3 средства по цене одного. Всего 990 рублей. Спешите, предложение ограничено. Звоните прямо сейчас. У Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к Нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к Нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка: кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. У Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к Нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к Нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка: кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. Саумысыз эфирда ТНВ планета, яңалыклар вакыты. Бездә җитештерелгән очкычлар дөньяның 92 илендә күкне иңли. Казан вертолет заводына 80 ел. Хәзер биредә һава транспортын тагында камилләштерәләр, конструкторлар яңа планнар белән янып йөри. Бу ел ахырына Унсатның яңа төре Аурус кулланышка тапшырылыр дип ышандыралар. Казан вертолет заводында һавада тагын нинди хыялларны тормышка ашырга җыенуларын хәбәрчебезгә сөйләделәр. 60 еллык өчен тәгәрмәч арбалар җитештерүдән башланган юл аларны күккә күтәрә. 1935 елда самолетлар өчен чаңгы эшлиләр, ә 41дә монда Ленинград заводы эвакуацияләнә. Ул чакта 11 мең җиңел төнге бомбардировщик эшләп чыгаралар. Юбилейны завод яңа цехлар белән каршылый. Бу сыйфатта да эш тизлегендә дә чагылыш таба. Алда менә бу детальне эш станок кирәк иде эшләргә. Сверлить итәргә монда, фрезеровать. И токарный. Ахар битенсидә бер станокта эшли. Полностью модернизация ясады. Яңадан кешеләрне укытып, бүгенге көндә инде тырышып эшлиләр. Менә үземнең цех. Тәүлек буе эшли 21 сәгать. Эш барышы автоматлаштырылган, хәтта складта детальләр сайлаганда да. Бу ТСД белән операторлар сайлап алганда
izlemiler koyandı detali yapkanın testişkada kurunan nişançı kınan milli detali küpme количествода алырга керегем. Завод станоклар детальлар белән генә яшәми, 80 ел дәвамында биредә династияләр белән эшләүчеләр дә шактый. Вертолетный заводта кайнана белән кайната эшли. Һаваны яратканга диеммесең инде. Казанда эшләнгән вертолетлар гомумән алганда дөнья буйлап 50 миллионнан артык сәгать очкан. Завод үз тарихында 12 меңгә якын очкычны йөзләп илгә җибәрә. Бүген биредә җиңел ансатлар легендар Ми-8 һәм өр-яңа Ми-38 җитештерелә. Һәм менә заводның тагын бер яңалыгы ансат Аурус. Бу VIP пассажирлар өчен ясалган вертолет. Ел ахырына беренче очкычны кулланышка тапшырырга ниятлиләр. Медицина өчен дигән вертолетны камилләштерәләр. Ауруны хәзер салонга бер генә хезмәткәрдә күчерә ала. Бүген алар ясаган 80 ансат вертолеты ил төбәкләрендә оча. Биредә вертолетларны җыялар да, алар белән идарә итәргә дә өйрәтәләр. Менә бу ансат тренажеры әле яңа гына алынган. Биредә барысы да нәкъ чын очу вакытында кебек. Летчик хаталарын именно бу тренажерда ясый, а уже настоящий вертолетта, чын вертолетка утырганда, ул хаталар уже үткән була. Һава транспортының мөмкинлеген арттыралар, йөкне салонга түгел, тышкы якка урнаштыру, зур сулыклар өстеннән оча алу. Машина не останавливается. Машина бер урында гына тормый, даими камилләшә бара. Өстәмә ягулык бага куелачак. Ансатның очу вакытын 500 километрдан 640-ка җиткерергә исәп. Өстенлекле юнәлеш яңа Ми-38-не чыгару, аны җитештерү буенча 2022 елга кадәр исәпләнгән килешү бар. Киләсе 10 елда якынча 200 шундый очкыч кирәк булачак. Гөлнар Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Эшен әле башлап кына килүче фермер 3 миллион сумлык авыл хуҗалыгы грантын откан. Ирек Хәсәнов республиканың Буа районы Иске Суыксы авылында яши. Дәүләт акчасына ул атлар утлары төзү белән мәшгуль. Хайваннарны инде ноябрь башында сатып алырга җыена. Конкурс шартлары буенча фермер 5 ел эчендә эш урыннары булдырып, маллар санын 80-гә җиткерергә тиеш. Әлегә ат абзары урынында рәт-рәт тезелеп киткән тимер баганалар гына. Берничә айдан Ирек Хәсәнов төзелешне төгәлләргә дә исәпли. 80 башка шушыр бермәгән, монда инде ул тегендә 100 метр, тагын 100 метр, 400 метр аның каркасы тагын ие дә була. Алла бәшә. Кардысы була да. Монда шу моны булар инде 3 метрга 3 метр булар ни. Денник, теге бер тайларга багы җиткәндә кертәсез, кәй кертәсең. Шунда тайлы була. Әлегә хуҗалыгында 6 гына ат бар. Үй шартларында казылык ясыйлар. Ихтыяҗ арткан, маллар санын тагын да күбәйтергә туры килә. Ферма төзү эшләре төгәлләнгәннән соң казылык цехы ачарга уйлый. Семья белән апалар, туганнар белән җыйналышып турыйбыз. Аның үзенең тәртипләре бар инде, турыйбыз да шул. Абалычкага тиебез. Ансы казылык. Ансы казылык. Кылбасан ничек? Кылбасасы да шул тәртиптә инде. Малларга азыкны Ирек үзе үстерә. Моның өчен җирләр арендалаган. Атлар белән бәйле тагын бер хыялы бар. Техникам бар, тракторым бар. Пресс алдым быел. Сеялкабыз бар. Бар, пока бар, әлбәттә начинающий генә булыр, Алла бәшә дальше шанслары да баларда. Бездә агроспорт дигән әйбер юк, менә агроспортка кызыган мин. Менә, например, әйбәт килде, бер пар, например, икәү атландылар, менә әйләнеп киләләр. Кызык бит, барыбер үзенә бер теле. Буадан Нәфисә Җиһангирова, Алсу Сәмигуллина, Айрат Насрулов, Яңа Гасыр каналы. Милләттәшләре күпләп яшәгән район буенча милли мәдәни экскурсия. Башкортстанның Туймазы районында оештырылган фәнни-гамәли конференция программасы быел шундый форматта иде. Күргән ишеткәннәре буенча фикерләрен галимнәр һәм тел белгечләре түгәрәк өстәл янында уртаклашты. Татар халкының тарихын борлаганда нинди милли мәсьәләләр күтәрелде? Үз хәбәрчебез таныштыра. Башкортстан татарларының иң үзенчәлекле урыннарының берсе ачык һава астында урнашкан Бабай утары музей комплексы. Биредәге экспонатлар делегатлар күңеленә аеруча хуш килде. Күз яшьләре тыгыла. Бу чүмәләләрне әбиләрем куя иде. Безнең якта менә бу өйләр юк иде. Монысы юк иде. Бу безгә яңалык. Менә булай тапсыланган өйләрне мин күрдем. Делегация вәкилләре Татар драма театрында спектакльдән үзек караганнан соң шәһәрнең истәлекле урыннары белән танышты. Туймазының Төмәнәк татар тарихи мәдәни үзәге ачылуга 3 ел. Биредә балалар өчен түгәрәкләр, музей һәм татар телендә яңгыраган Тәртип ФМ радиосы эшләп килә. Былтыр Габдулла Тукайга бюст ачылды. Моннан соң да 5 генә түгел, 15-14 нигәдә булсын конференциялар төрле төбәкләрдә инде бер детальлар түгел, сыны якларында күргә ястыр.
Фәнни-гамәли конференцияның икенче утырышында галимнәр, төбәкне өйрәнүчеләр, тарихчылар, мөгаллим белгечләр чыгыш ясап, фикер алышты. Киров өлкәсеннән килгән Зыяддин Нәҗметдинов озак еллар дәвамында архив материаллар барлый. Белгеч сөйләвенчә, бу шактый четерекле эш. Шактый күп вакытны ала торган бик авыр һәм бик зур түземлек сорый торган хезмәт, чөнки бердән алар иске татар язуында язылган. Аларны имамнарыбыз язганнар. Минем әйтәсем килә инде бу язмалар хәзерге вакыттагы врачлар язуына охшаган шикелле, ягъни иске татар язуында имамнарыбыз бик йөгерек язу белән язганнар. Аларны укыр өчен бик зур сиземлек тәген, бик зур көч тәген һәм тәҗрибә тәген кирәк инде. 2002 елгы җан исәп мәгълүматлары буенча Башкортстанда яшәүче керәшен татарларының саны 4000-гә җитә. Аларның күпчелеге Бакалыда яши. Без туганнар, менә туганнар, туганайлар, газетасы да без туганайлар. Потому что керәшеннәр, алар выходцы, алар бер-берсенә нык туган. Чыгышлар арасында башка төбәктә яшәүче татарларны килмешәк хисеннән арындыру, тарихи тамырларны тагын да тирәнрәк өйрәнү кебек мәсьәләләр күтәрелде. Biz үзебезнең балаларга, оныкларга биреп калдырырга тиеш, һич шиксез. Biz аны бирмәсәк, безнең оныкларны таба да алмый ягыдан, и күрә дә алмый. Шуның өчен бу конференция бик отышлы дип белим. 2 көнлек чараның резолюциясе атна дәвамында кабул ителәчәк. Туймазы районыннан Миләүшә Латыйпова, Рузель Имамов, Яңа Гасыр каналы. Волонтерлар ярдәме белән тарих пәрдәсен ачтылар. Израильдәге казу эшләре вакытында яшьләр борынгы алтын тәңкәләргә юлыккан. Табылдык 100 гасыр элек сәүдә әйләнешен күзалларга мөмкинлек бирә. Бу акчалар сирәк экспонатларның берсе. 5 ел элек хәвәскәр дайверлар борынгы Кесария каласы яр буенда 2000 алтын тәңкә тапкан булган. Быелгы уңышның мөһимлеген галимнәр ничек аңлата безнең материалда. Акчалар Балчык Савытта 1100 ел элек күмеп куелган була, аны яшьләр ачыклый. Мәйдан буенча казып бара идек, туфрак катламасында нилер каты нәрсәгә юлыктык. Чистарткач аның тәңкәләр икәнлеген аңладым. Башта 3 дәнә, аннан тагын да күбрәк күрдем диюз. Саутта 450 алтын ачыклана. Гарәп хәлифәте чорында 11 гасырда басылган дип фаразлыйлар. Табышка борынгы стаханлар җирендә табылдылар. Аны селкенмәслек итеп беркетеп куйган булганнар. Хуҗасы аны алып китергә теләгәндә, планы барып чыкмаган дип фаразлый галимнәр. Хәер, археологлар өчен башкасы мөһим. Алар аша без халыкара сәүдә торышы турында күзаллый алабыз. Ул үсештә булган. Европа сәүдә тормагында исә алтын белән инде азрак эш итә башлаганнар ди археолог. Саутта төрле кыйммәттәге тәңкәләр бар. Ул чор өчен аз сумма түгел дип саный белгечләр. Фустаттан зур һәм бай йорт сатып алып булган. Анысы Мисыр башкаласы. Радио Гыймаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирус белән авыручыларның һәр икенчесе 40-тан алып 64 яшькәчә кадәргеләр. Алар чирне юктыруларның 48%-ын тәшкил итә. Бу хакта Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе орынбасары Любовь Абдонина белдерде. Аның сүзләренә караганда, иң аз авыручы категория балалар. 17 яшькәчә булган малай кызлар барлык авыручыларның 5%-нан артмаган. Өлкәннәрнең җанын да, тәнен дә дәвалап, рухи ярдәм күрсәтә ул. Удмуртиянең Кияс районы Байсар авылында яшәүче Венера Хайбуллина 12 ел социаль хезмәткәр булып эшли. Үз йорты белән гомер итүче картлар аны көтеп ала. Дөрес, күрше республикада ялгызлар өчен махсус йортлар да бар. Әмма балалары, туганнары булмаган өлкәннәр физик мөмкинлеге шикләре Венера Хайбуллина кебек булышчы барында аларга китәргә ашыкмый. Толырак үз хәбәрчебез. Сәмсәмә апа. Хәлләрең ничек? Мәрхәмәтле, сабыр, ачык күңелле. Өлкәннәр Венера ханым турында шулай диләр. Ул һәр өйдә көтеп алынган кунак кебек. Йорт эшләрен генә башкарып калмый. Ялгызлар өчен сердәшче дә, киңәшче дә ул. Көтәмен, кәнеш шалтыратып беләм әле, качан киләсез дип. Сөйләшеп утырабыз, киңәшәшәбез. Венера Хайбуллина социаль хезмәткәр булып 12 ел эшли. 3 авылга йөреп хезмәт куя. Аның исемлегендә ярдәмгә мохтаҗ өлкәннәр саны 9. Һәрберсенә дә игътибар кирәк ди ул. Керү белән инде хәлләрен беләбез. Кемгә давленияларын карыймын, шәйләр куеп ишерәмен, идәннәрен җуамын. Аларга игътибар күрсәтеп, аларга магазинга барып кайтасың. Шунсы да бик ни бит инде. Продуктлар алып кайтасың, ашамышымнар, дарулар бик кирәк. Даруларга җөрибез. Ярар, кызым, бик зур рәхмәт килүеңә. Иртәгә кадәр. Көтеп калам сине. Ярар, сау бул. Иң мөһиме эшеңне ярату ди ул. Киләчәктә дә әлеге һөнәрен ташларга теләми. Минем ярдәмгә мохтаҗлар бар икән, димәк, хезмәтемне дәвам итәчәкмен ди ул.
Удмуртиядан Назир Нығманов, Эльвира Вахитова, Яңа ғасыр каналы. Россия вузларында бюджет урыннарына дәгъва кылучыларның икенче төркемен кабул итә башладылар. Укырга керүчеләр арасында Татарстан егет кызлары да күп. Өстенлекне исә 100 балл җыючыларга бирәләр. Республикада андыйларның саны 239 кеше, 17сендә хәтта 200 балл. Тырышлыклары өчен аларга 25 мең сум акча һәм ноутбук бирелә. Бу районнан мәктәпне тәмамлаучыларның кайларга укырга керәчәге киләсе материалда. Буа районы укучылары ел сайын бердәм дәүләт имтиханында яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Рената Хайбуллина рус теленнән 100 балл туплаган. Әлеге уңышны ул үзенең тырышлыгы һәм укытучысы биргән төпле белем нәтиҗәсе дип саный. Во-первых, я поставила себе цель. Мин үземә имтиханны 100 баллга бирергә дигән максат куйдым. Уку елы дәвамында барлык кешемне, тырышлыгымны, белемемне арттыруга бирдем. К такому высокому результату. Әлеге югары нәтиҗәгә ирешер өчен без Рената белән 7 ел шөгыльләндек. Ул беркайчан да мин моны беләм инде димәде. Бу аның көндәлек тырышлыгы нәтиҗәсе. Мулланур Вахитов исемендәге гимназия укучысы Ойзилә Әхмәдулова математика һәм рус теленнән 80 балл җыйган. Аның да киләчәккә планнары зурдан. Киләчәктә КФУга кергән җыенам. Педагогическое образование белән и аннары киләчәктә инде яңадан бау кайтырга җыенам монда эшләргә. Тантанада Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов та катнаша. Чыгарылыш укучылар аңа үзләрен кызыксындырган сорауларны бирде. Еш специалистлар буларак кайткан чиракта ниндирәк аларга карата чаралар була дип, мәктәпләрне ремонтлау, юлларны карау, башка мәсьәләләр алар чынлап та кызыксынып аларны тыңладылар. Буа телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа ғасыр каналы. Ком планеталарның үзләрендә биология кирпечне җирдән алып менәргә мөмкин. Һиндстан галимнәре шундый үзенчәлекле төзелеш материалын булдырган. Марска күтәреләсеңме, Айгамы астронавтлар үзләренә торак төзи алыр иде дип саный уйлап табучылар. Билгеле, бу якын киләчәккә корылган проект, әмма аның инде нәтиҗәсе бар. Жир шарыннан тышта төзелеш алып барырга булады Һинд галимнәре. Җирле галәм агентлыгы һәм гыйльми институт хезмәткәрләре аны 10 көндә ясап бирәләр. Ай, Марс булсамы, биналар өчен экологик кирпеч биочималдан эшләп чыгарыла. Махсус катнашмага бактериялар кушабыз. Алар өчен туклыклы тирәлекне гуар-кабиден кертеп булдырабыз. Аннан соң алар биореакторга озатыла. 10 көннән кирпечтә әзер ди галим. Галәмгә күтәрелгәннәр өчен шул рәвешле булышмакчы алар. Төрле космик агентлыклар дәвамлы сәфәр турында хыяллана. Ә бит алар өчен торак мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Бу төзелеш чималы шул юнәлештә файда китерер иде дип белгеч. Һиндстанның инде казанышлары да бар. Планетара иң арзанлы миссия оештырулар белән танылдылар. 2014 елда ил Марска ясалма иярченен узаткан иде. Мангальян проекты нибары 74 миллион долларга төшә. Радио Гыймаев, Яңа ғасыр каналы. Сез яңалыклар белән таныштыгыз, игътибар өчен рәхмәт, сау булыгыз. Сколько платьев нужно, чтобы выглядеть сногсшибательно каждый день? И в будни, и в праздники, и в гости, и на выход в свет? 5, 10? У вас полно платьев, но ни одно не дает уверенности в своей фигуре? Найти универсальное платье – большая удача. Представляем вам восхитительное платье «Жизель». Универсальный фасон, идеальный цвет, ткань, которая легко струится по фигуре и держит форму. Платье «Жизель» хочется надевать снова и снова. На вечеринку, на работу, на свидание, куда угодно. Как говорится, и в пир, и в мир. Стиль, комфорт и невероятная универсальность. Платье подходит для любого типа женской фигуры. В нем каждая женщина будет выглядеть безупречно, элегантно и молодо. Его благородный темно-синий цвет, в отличие от классического черного, скроет все недостатки фигуры и при этом визуально не добавит возраста. А белый цветочный принт освежит кожу и подчеркнет овал лица. При желании можно дополнить платье поясом, а ваш образ будет уже другим, но по-прежнему неотразимым. Вы будете чувствовать себя свободно, уверенно везде, в любой ситуации. Свободный крой и фантастический материал. Гладкий и эластичный. Он совершенно не мнется и буквально струится по телу. Благодаря такому сочетанию платье «Жизель» идеально сядет на любую фигуру. Оптимальная длина юбки чуть ниже колена. Универсально для любой ситуации. Стильные и удобные карманы добавят в ваш образ нотку дерзости. Рукава 3/4 не будут сковывать движение и при этом прикроют проблемные зоны рук. Продуманный крой, дышащая ткань, полный
Полная свобода движений, невероятный комфорт, стиль и неприхотливость в уходе. Платье «Жизель» – ваша красота и уверенность всегда и везде. Вы с радостью будете надевать его куда и когда захотите. Существует несколько типов женских фигур. Не сомневайтесь, платье «Жизель» подойдет каждой женщине. Посмотрите, оно одинаково роскошно смотрится и на даме пышных форм, и на женщине элегантного размера. Асимметричный крой юбки вытягивает силуэт и делает его легким. Простой лаконичный крой, незабываемый принт платья «Жизель» – залог вашего эффектного выхода. В любом месте, в любое время всегда вы будете нежный и элегантный, женственный и желанный в неповторимом платье «Жизель». Платье «Жизель» хочется надевать снова и снова. На вечеринку, на работу, на свидание, куда угодно, как говорится, и в пир, и в мир. Станьте счастливой обладательницей этого платья прямо сейчас. Ведь Леомакс делает вам фантастическую скидку. Звоните нам, и универсальное платье «Жизель» станет вашим всего за 1990 рублей. Также вы можете приобрести у нас брючный костюм «Жизель» или тунику «Жизель». Как и платье, они превосходно смотрятся на любой фигуре. В одежде «Жизель» вас всегда будут сопровождать восхищенные взгляды. Количество товара ограничено. У Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к Нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к Нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка: кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. Все вы знаете эти кошмарные оранжево-бурые пятна на металлических предметах. Ржавчина. Механическими способами избавиться от ржавчины невозможно. Она очень скоро появится вновь и снова будет съедать ваши вещи, ваши нервы и ваши деньги. Хватит! Леомакс знает, как вам помочь. Чудо-эмульсия Антикор 5 в 1 сэкономит ваши силы, время и сохранит ваш кошелек. Разработано в России и запатентовано. Представьте, всего лишь однократное применение этого средства навсегда очистит от ржавчины любую металлическую поверхность. Она не просто удалит ржавчину, но и предотвратит появление новой. Загрунтует поверхность, отреставрирует и продлит жизнь вашим вещам. Посмотрите, как все просто. Нанесите средство на ржавую поверхность, подождите 15 минут и все. Фантастическая разница. Больше не придется постоянно бороться с ржавчиной. Антикор избавит от ржавчины навсегда. Ингредиенты уникального состава эмульсии подобраны таким образом, чтобы растворять ржавчину, а при высыхании образовывать специальную защитную пленку, которая изолирует металл от внешней среды, не пропуская ни воздух, ни влагу, ни соль, ни другие вещества. Обработайте антикором водопроводную трубу, и вы никогда не зальете соседей. А ржавая батарея за несколько минут превратится в новую деталь интерьера. Ваш автомобиль навсегда забудет о ржавчине и будет служить вам долгие годы. Чудо-эмульсия Антикор 5 в 1 стоит всего 990 рублей. Звоните и заказывайте чудо-эмульсию Антикор и получите второе средство в подарок. Но если вы позвоните нам прямо сейчас, то мы утроим предложение. 3 средства по цене одного. Всего 990 рублей. Звоните прямо сейчас. Hayırlı gün. 2019 yılının yazı
Татарстан халкына бик зур сенсация алып килде. Моның турында бик күп гәҗитләр язды, күп кенә яңалыклар сюжетлары дөнья күрде. Һәм ниһаять инде Сабан туйлар чорында бу хәбәргә без дә тотынырга булдык. Әлегә кадәр нишәдегез дип сорасагыз, без материал тупладык. Сүз әлбәттә Казан янындагы, менә хәзер булайга бурылсак без, Локомотив пляжы дигән урынны барыгыз да беләсездер инде. Ул менә шундый ярым утрау булып, югары Остан ягына таба кирип китә, Иделгә таба, елга порты янында гына урнашкан шушындый пляж. Монда инде гел кешеләр ял итәргә килеп тора, гел йөреп торалар һәм менә шушы пляжның дәвамы буларак элеккеге таш түшәлгән юл ачылды. Моны инде барыгыз да беләсез, Идел суының кискен кимүе аркасында булды бу хәл. Экология күзлегеннән караганда уңай күренеш түгел, ләкин тарихчылар өчен бу яңа зур эзләнүләргә башлангыч бирә торган вакыйга булды. Без инде әлеге юлга гына бәйләнмәбез. Бүген аның тарихы гына кызыксындырмый, аны инде ул кадәр борынгы дип тә әйтеп булмый, кыяфәте инде безнең күзгә ят булып, бик борынгы булып тоелса да. Идел суы Казан тирәсенә якынрак килеп 11 метрга күтәрелеп, монда бит әле болыннарда булган шул юлдан кала тагын бик күп тарихи урыннарны су астында калдырган. Һәм бүгенге тапшыруда без Казан ярындагы менә шул бүгенге көндә инде без күрә алмаган бистәләрне, пристаньнарны, портларны, сәүдә рәтләрен, һөнәрчеләр бистәләрен барлап чыгарбыз. 1958 елның көзендә Казан шәһәре үзеннән 7 километр ераклыкта урнашкан иске портлары белән мәңгелеккә саубуллаша. Куйбышев сусаклагычы шәһәр тирәсендәге зур болыннарны, алар белән бергә тулы бистәне, пристаньнарны су астында калдыра. Шулай да Казан суның ерактагы тамагы һәм якындагы тамагы, русча дальние и ближние устья сүзләре һаман да яшәп килә әле. Соответственно, если сейчас уровень воды зарегулирован Куйбышевским водохранилищем, то есть это сложная система, как сообщающиеся сосуды, где-то убыло, где-то прибыло, то в те времена все зависело от воли природы. Если у нас зима была снежная, то совершенно спокойно в весеннюю пору вода могла подняться на 11 и даже больше метров, а также спокойно в летнюю пору уйти. И вот я уже много раз говорил, что нашей Казани не повезло с транспортом, с любым, между прочим, как железнодорожным, так и с водным. Да? И получилось так, что порт-то должен функционировать, а в весеннюю пору, когда вода гигантская, то пристани приходилось двигать поближе к высокому месту, то бишь к Адмиралтейской слободе. И весной, вот мы сейчас, по сути дела, находимся на дне поймы Казанки. В весеннюю пору все это было под водой. Да еще мало того, что под водой, над нами метров 5 было воды. Можете себе представить? Над нами вот берег Игумного Слобода, вот был берег Казанки. То есть мы сейчас как бы под водой находимся, понимаете, в чем дело? И да, вот здесь вот у улицы современной Адмиралтейской суда-то и швартовались. Вот насколько я знаю, здесь до 15 дебаркадеров стояло, вдоль Адмиралтейской улицы стояло в весеннюю пору. А вот 1954 год, 3 пристани, и все равно ближнее устье работало. Почему ближнее устье? Потому что рядом с городом, то есть вот 100 метров и Адмиралтейская слобода. К июню месяцу вода начинала потихоньку отступать, уходить. И уже к июлю Казанка представляла собой то, что мы видим сейчас. То есть это была, по сути дела, обычная небольшая речушка, 50-70 метров шириной и достаточно с быстрым течением была эта речушка. Все, здесь, конечно, швартоваться пароходом было невозможно. И когда вода только начинала уходить, буксирные пароходы, эти дебаркадеры, эти пристани по Казанки утаскивали на Волгу. Это вот как раз туда, в ту сторону. Это как раз туда, в то самое место, которое вот буквально 2 недели назад стало паломничеством настоящим наших казанцев, да, когда обнажилась дорога на Дальнее Устье. И вот тот момент, вот тот
значит, берег Волги, что находился напротив острова Маркиз, и назывался Дальним устьем. Заманында Казансу тамагындагы пристаньнар бакылды яры буйлап 3 километрга сузылган булалар. Шәһәрдән читтә булсалар да, тормыш кайнап торган, айрым бистә булып яшәгән әнә шул күмер, тоз, нефть, паром пристаньнарына бара торган дамба бу елны бар халыкны шаккаттырды да инде. Вот то, что вскрылось, это немножко другое. Это при губернаторе Сергее Дьяченко от вокзала пустили дамбу напрямую к Дальнему устью. То есть не объезжать, посчитайте, Кировская дамба, да, Клары Цеткин, Казанка. От вокзала получается не 10 километров, а 4, а то и 3,5. И вот эту прямую, как стрелу, дорогу, так называемую новую дамбу, ее строили в канун открытия вокзала. Это где-то 1892-96 год. Строили ее. Ну, булыжная дамба. Она выходила в створ улицы Посадская, нынешняя Тазигизата улица. Это вот где хлебзавод номер 1, вот там она начиналась. Пересекала она Стекольный скит, это вот поселок Речников, этот пляж Локомотив, да, пересекала и напрямую, значит, шла на Дальнее устье. В 1928 году параллельно дамбе была проложена железнодорожная магистраль, портовая ветка, так называемая. Или еще ее называли Устинская ветка. Ее следы тоже, вот я лично зафиксировал, то есть шпалы остались от нее, кое-где, значит, костыли можно увидеть, но рельсов нет. То есть рельсы, видать, ободрали в канун затопления Куйбышевского моря. Сусаклагыш төзелеше Казан тирәсен танымаслык итеп үзгәртә. Элек Казан белән Идел арасында 4 километр киңлектәге болынлык булса, су күтәрелгәч, Идел дулкыннары Казан кирмәненә үк килеп җитә. Әллә ни зур югалту дип тә әйтеп булмый. Бу болыннар гел сазлыкланып туру сәбәпле, алар барыбер төзелеш өчен яраксыз булганнар. Ә менә су кирәкле урыннарга үрмәләмәсен өчен Казансу елгасын борырга дигән карар кылына. Киров дамбасы Казансу елгасының Иделгә куйган урыны. Ләкин анысы да шушы Куйбышев сусаклагычы төзелгән чорда барлыкка килгән яңа урын дип әйтегән данын дамбасы булган, ләкин Казансу елгасы моннан акмаган. Казансу елгасының кайлардан барганын айры кадрлардан күрергә мөмкин. Аларның күрсәтеп узырбыз һәм элеккеге фотографиялардан күреп чамаларга мөмкин. Иң уңайлы ориентир булып, бу урында менә шушы хәтер билгесе тора. Ул хәзер генә шушылай күпер салып, утрауга кергән кебек керә торган урын булгач та, аның янәшәсендә, аның әйләнәсендә гомумән су булмаган. Шушы 56 елларга кадәр. Казансу елгасы исә шушы хәтер билгесенең артыннанрак хәзерге Адмиралтейство бистәсенә таба тар гына бер инеш дисән инеш түгел инде, тар гына бер елга булып ага торган булган. Бу сусаклагыч төзелгән чорда Казансу елгасын буралар, аның менә элеккеге үзәнен платина итеп каплап куеп, аны инде менә шушыннан гына кертеп җибәрәләр. Ләкин Казансу елгасының иске үзәне, иске ярлары бүгенге көндә дә бар, аларны шулай ук күреп узарга мөмкин. Елганың бу өлеше агымсыз калу, аның табигатенә дә зур зыян сала. Бу бистәдә яшәүчеләрнең тормышын да кискен үзгәртә. Елга белән көн күргән бистәне агымсыз калдыру кайтавазын әле бүген дә күрергә мөмкин. После того, как русло было отсечено, она, естественно, стала очень семимильными шагами загрязняться. Это так называемая гнилая казанка, или тухлая казанка ее даже называли. Она стремительно стала загрязняться. Судите сами, до революции сюда сливали все, кому не лень. Алафузовское предприятие, льнокомбинат, сливал сюда, значит, предприятие кожевенное и, значит, льнопредельное, оно требует колоссального количества воды. И все это уходило. Не забудьте про пороховой завод, который здесь вот буквально до него, вот Зеландов монастырь, макушка виднеется, вот пороховой завод. То же самое. Десятки было более мелких предприятий, о которых я говорить не буду. Ее отсекли, а предприятия продолжали свое грязное дело. И то есть буквально вот еще в советские годы я прекрасно помню, что здесь творилось. Здесь запах шел аммиака страшный, сероводорода.
подойти, только смельчаки сюда отваживались. А была совершенно мертвая, даже травы не было. Настолько было все выжжено, буквально, что здесь коктейль какой был химический, совершенно непонятно, да? Оказалось, как я уже сказал, захолустьем, начали строить гаражные кооперативы, здесь все такое прочее, и превратилось, по сути дела, в помойку. Қозансу елғасының ескі өзені турында сөйлеген вақытта, аның ул вақытта, ул заманда шәһәр тормышында нинди зур роль уйнағанын шамалар үшін Гладилов урамына килүдә җитә. Бу урам буенча урнашкан менә бу элеккеге биналар, алар барысы да сәнәгать предприятиеләре биналары булып торалар. Қозансу елғасының элеккеге үзәне нәкъ менә шушы урам буйлап аккан, дөресрәге инде ул бераз гына эчтәрәк, моннан инде 100 метр гына ераклыкта булган. Арткы фонда хәзер менә күрергә мөмкин, аркылыга йөреп тора машиналар, менә анда биек булып агачлар үсеп утырган урын, ул беренче дамба, ул Казансу елгасының үзәнен, элеккеге үзәнен буып куйган дамба булып тора. 18-нче гасырда Казанның бу өлешенең тормышы кискен үзгәрә, чөнки бу якта, нәкъ шушы Казансу елгасына таянып, дары заводын эшләп куялар. Һәм шул вакыттан бу инде сәнәгать үзәге буларак үсә башлаган бистә булып тора. Дары заводы тирәсендә дары бистәсе дә үсеп чыга, биналар, йортлар арта. Инде 19-нчы гасырда бу як, шушы сәнәгать районы тулысы белән диярлек Алафузов улына күчә, һәм бу инде Гладилов урамындагы Царь и Бог дип әйтик инде, иң төп кеше, хуҗа кеше ул Алафузов була. Данлыклы фамилия, данлыклы мануфактурачы. Аның инде кем икәнлеген аңлатып торуны кирәк санамыйм. Ләкин менә шушы гөрләп эшләп килгән, кайдадыр бакырдан әйберләр куйган, кайдадыр күнчеләр эшләгән бик күп сандагы предприятиеләр биредәге 1957 елда менә шушы дамба төзелгәннән соң, Казансу бикләнгәннән соң, алар сусыз калалар. Бу инде беренчедән эшләү өчен дигән судан мәхрүм булалар, икенчедән шимал кертергә һәм товар чыгарырга дигән су юлыннан да мәхрүм калалар. Шул вакыттан башлап инде Казансуның иске үзәне сазлыкка әйләнә. Бу тирәләр, мондагы предприятиеләр ташландык хәлгә килә башлый дип әйтсәк тә була инде. Һәм шул вакыттан бирле калган инде ул биналар, аларның кайсы берсе бүгенге көндә реставрацияләнгән, яшәп киләләр. Сәүдәгәр йортлары булганнары дип әйтик инде, шул мануфактурачылар йортлары булганнары. Ләкин бу якны инде 57-нче елдан башлап, Куйбышев су саклагычы төзелгән вакыттан башлап, инде андый үзәк дип әйтеп булмый. Бүтін Татарстан турында дәшмичә, бары тик Казан шәһәрендә барган үзгәрешләрне генә санасаң да таң калырлык. Шәһәр янындагы су астында калачак кичкенә бистәләрдән халык күчерелә. Канализация, элеккеге юллар үзгәртеп корыла. Бистәләрчә 1000 кеше Казанны, Татарстанны Иделгә якынайту, су буйлап йөк ташуны камилләштерү максаты белән тиртүгә. А Адмиралтейская слобода потихоньку сделалась городским захолустьем, когда отсюда, между прочим, убрали порт, ну весенний пусть. А ведь здесь ходили, вот чуть-чуть повыше ярусом, ходили трамваи волгопроломной линии, здесь ходили. Здесь у нас были, значит, помимо трамваев, что еще здесь было? Ну здесь вот недалеко, как раз мы находимся в 50 метрах от того места, где стояла знаменитая Екатерининская галера «Тверь». И вот очень интересная штука. Это уникальное сооружение, по сути дела, стало жертвой вот этих работ по сооружению гидротехнических сооружений Куйбышевского гидроузла. Дело в том, что работы по, ну, сами знаете нашу страну, у нас все в авральном режиме. Последние работы по освобождению затопляемой территории велись в такой суматохе и спешке, что это привело, ну, у 7 нянек дитя без глаза. Это привело к тому, что была снята охрана с ангара, в котором хранилась эта галера. И в октябре 1956 года, за считанные месяцы до подъема воды, эта галера сгорела от детской шалости. То есть просто-напросто дети баловались, лазили по этому ангару, видать, со спичками, все, дерево сухое, она сгорела. Вот такая история.
Biz Qozанны хәзерге кыяфәтендә яратсак та, аның элеккеге рәвеше дә әкияти матур булган. Иң борынгы монастырьларның берсе булган Зеланд монастырена гына күз салыгыз. Мәхәббәт диварлар, тау итәгендә Казансуда урнашкан кечкенә пристаньнар, күперләр. Кызганыч, бүген биредә андый ачык манзара юк инде. Кадерле дуслар, иң беренче чиратта шунысын әйтеп узабыз. Менә бу күперне бикләп торган коймага бер дә юкка гына проход запрещен дигән язу эленмәгән. Бу күпергә керү тыела. Шул исәптән җәяүлеләргә дә. Әлеге күпер 1960 елдан бирле авария хәлендә дип санала, в аварийном состоянии, һәм 2009 елдан бирегә хәтта җәяүлеләргә дә керергә ярамый. Зинһар өчен без керде дип, Казанның тарихи урыннарын, матур урыннарын күрәбез дип, бигрәк тә инде балаларыгызны күтәреп, монда килеп бу коймалардан үрмәли күрмәгез. Аның инде җимерелгән урыннары хәзерге көндә дә күренеп тора. Безнең монда керүне шуның белән генә аклап була. Әлеге Горбатый мост инде бу Бөкре күпердән ачыла торган менә шушындый хозурлыкны без сезгә бүтән бер генә ноктадан да күрсәтә алмаячакбыз. Иң беренче чиратта әлеге күпердән күренеп тора хәтер билгесе, Киров дамбасына, Казан су елгасына Кирмәнгә таба манзара ачыла. Миннән уң якта ул Зеландов монастырь, Елантау күренеп тора, бик матур булып, һәм инде безнең монда килүнең тагын бер төп сәбәбе дип әйтсәк тә була, шушы күпер астында ята Казан суның иске үзәне. Аның Казанның нинди матур һәм тарихи өлешләрен әйләнеп, кочаклап узганлыгын элек менә шушы ноктадан бик яхшы шамаларга һәм аңларга күз алдына китерергә була дип саныйм. Күпернең үзенә килсәк, бу инде манзара өчен генә килмәдек монда. Бу Бөкре күпер шулай ук инде Казан шәһәренең үзенә күрә легендар объекты дип әйтсәк тә була. Аны 1930 елда төзеп тапшыралар. Бик узак төзелә ул, чөнки аның бик күп проблемалары чыга. Төзелгән вакытта ук ул инде каккан субайлары утыруы аркасында аны узак вакыт бер төрле тиешле халәткә китерә алмыйча азаплана төзүчеләр 30 елда ниһаять тапшыралар. Ләкин аннан соң да бу инде проблемалар тукталмый. Башта җәяүлеләр, аннан соң атлар йөри башлый биредә, машиналарны кертәләр һәм ниһаять инде булды багай, нык тора багай дигән вакытта трамвайда җибәреп карыйлар, рельслар салып шушы күпер өстеннән 5нче номерлы трамвай була ул. Ләкин менә шул трамвай йөри башлаганнанмы, әллә бу Казан су елгасының тирәләре сазлыклы булу аркасындамы, күпер яңадан утыра һәм трамвайда килгән кешеләр бер трамвай белән күпернең бер ягына кадәр киләләр дә, аннан төшеп, җәяүләп, икенче ягына чыгып, аннан икенче трамвайга утырып китеп тә йөриләр әле. Күпмедер вакыт. Ләкин 1937 елда трамвай йөрүе биредән бу күпердән инде бөтенләй дә туктатыла. Бу күперне төзүдә, аның эшләнешендә катнашкан инженерларны, инде җаваплы кешеләрне күбесен репрессия корбаннары итеп салкын якларга да узаталар әле. Менә шундый күпернең язмышы да, аны төзегән кешеләрнең язмышы да шулай аянычлы хәлгә килеп җитә ул вакытта. Әлеге күперне юкка гына 60нчы елларда аварийный дип ябып куймаганнар. Сусаклагыч төзелгәннән соң ул елга аша түгел, сазлык аша чыга торган кирәксез күпергә әверелә. Шулай да аны бүгенге көнгә кадәр сүтмичә саклыйлар. Һәм киләчәктә Адмиралтейство бистәсен төзекләндерү эшләре белән бергә әлеге тарихи объектта яңартылыр дигән өмет бар. 4 октября 1956 года перегрузочные работы на дальнем устье были прекращены, и началась эвакуация дебаркадеров уже не сюда, а в портовый бассейн на территорию современного речного порта. Его, получается, тоже подготовили Его, конечно. 8-метровой глубины портовый бассейн был вырыт за 4 года. Тогда же было 5 километров причальной стенки сдано. 5 километров причальной стенки сдано. И все это ждало своего часа. И в канун, значит, подъема воды все уже, то есть они дебаркадеры туда перетащили, и порт начал работать в том месте, где мы его знаем сейчас. Первоначально, вот снимки Семена Фридланда есть, 1957 года, мы видим на этих снимках голое поле, никаких портовых сооружений, только стоят дебаркадеры, то есть портовые сооружения были построены уже задним числом, то есть позже гораздо.
Куйбышев сусаклагычының зыяны да булмый түгел. Татарстанның 200 мең гектар болыннары су астында кала. Моннан тыш, авыллар, тарихи һәм археология һәйкәлләре, зиратларны су басу, бик күп әдәби әсәрләрдә тасвирланган йөрәк әрнеткеч вакыйга. Һәр уңайлыкның үз бәясе була шул. Шулай да уңай үзгәрешләрне дә әйтми калу ярамый. Плюс, огромный плюс, и, наверное, самый большой плюс, это то, что Казань перестала страдать от наводнений. Все полуокружие нашего центра города оказалось защищено защитными сооружениями. 22,5 километра было построено дамб защитных, и, наконец, Казань была спасена от наводнений. А наводнения были бедствием настоящим нашего города, настоящим бедствием. То есть вспомнить хотя бы наводнение знаменитое 26-го года, когда были снесены, по сути дела, все наши дамбы, в том числе Адмиралтейская дамба были снесены. Пострадали десятки предприятий. И прекрасно вы, наверное, видите, что на снимках того же Бренинга плывет и Суконная Слобода, плывет и улица современная Петербургская, и много чего еще. Были затоплены комбинат «Спартак», меховое объединение, да, и много чего другого было. Теперь Казань оказалась защищенной от наводнений. У нас, вот мы сейчас проехали, насосная станция, работают 7 насосных станций, которые ежедневно и ежечасно откачивают излишки воды. Как это устроено? Это вот у нас историческая излучик на Казанке, которая оказалась отсечена от основного русла, она превратилась в естественный дренажный водоем. Естественный дрен. То есть вот сейчас вы заметили течение, да? Течение. Это, значит, талые воды, весна. Сюда все с окружающих возвышенностей стекает. Когда уровень воды превышает определенный предел, включаются насосы и выбрасывают за дамбу излишки воды. То же самое дренажный водоем у Дворца земледелия. Он связан непосредственно с протокой Булак. Булак тоже превратился, как и система озер Кабан, в естественный дренажный водоем. То же самое с гор, с Аметьевских, с Калугиных гор стекают внешние воды. Дожди, уровень воды в Булаке, в Кабане повышается. Включаются насосы и через дамбу выбрасывают излишки воды. То есть Казань стала защищенной от наводнений. Кстати говоря, именно это обстоятельство, мало кто об этом говорил, и позволило построить у нас метро. Если бы не было защитных сооружений, говорить о строительстве метро в Казани было бы совершенно нонсенс. Сами понимаете, коль скоро она каждый год плыла, по сути дела. Это плюсы. Булганны бетеру бик җиңел шул. 50-нче еллардагы кискен үзгәрешләрдән соң башкалабызның иң матур урыннарының берсе ташландык хәлгә килә. Складлар, иске цехлар, гаражлар йомгагына әверелә. Казан суның иске үзәне җайлап чистартылса да, Адмиралтейство бистәсен төзекләндерүнең берничә проекты әзер булса да, бу бик зур күләмле һәм зур чыгымлы эш. Ләкин кирәкле эш. Сүз башын бит шүрәле дигәндәй, без бүгенге тапшыруыбызны Идел суы кискен кимәгәннән соң ачылган борынгы юлдан башлаган идек бит. Әлбәттә, тарихчылар өчен әлеге юлның барлыгы, аның шушы урында икәнлеге бөтенләй дә сенсация түгел. Аның 1891 елда төзелгән дамба икәнлеге дә һәм шушы Таҗи Гыйззәт урамыннан, шушы хәзерге Таҗи Гыйззәт урамыннан, шушы урыннан башланып Иделгә таба кирип киткәнлеге дә бик яхшы билгеле, һәм ул элеккеге карталарда, документларда яхшы күренә. Хикмәт шунда, бу ел әлеге юл яз көнендә ачылды, яз ахырында, табигатьнең матурайган вакытында һәм су буена ял итәргә җыелган халык аны күреп алып, шундый шау-шу күтәрде. Әгәр дә инде сез инде яңадан су күтәрелде, бу юлны күрмичә калдым дип борчыласыз икән, сабыр итегез, ул ел сайын кара көздә ачыла һәм аны күрү мөмкинлеге ел сайын диярлек бар. Инде ул вакытта җирнең дә катыра башлаган вакыты була һәм инде шушы ярым утрау буенча ул юлга кирүе дә күпкә җиңеләя. Халык хәтере бик кыска икән шул. Бу су астында калган юл гына түгел, җиләк бистәсе кебек тулы бистәләр дә агачлыкка күмелеп бик тиз онытыла бара икән. Әгәр дә тарихчылар мондый сәхифәләрне искә төшереп тормаса, аларның бөтенләй дә югалуларын, тарихсыз калуларын көттә тор. Әле
Бу безнең тапшыруларыбызның Казан бистәләренә, Казанның тарихына багышланган тапшыруларыбызның беренчесе генә дәвамлы булыр. Инде бираздан бүтән тапшыруларда без әле төрле бистәләр тарихына яңадан әйләнеп кайтырбыз. Әлегә сау булыгыз. татарлар, қайсы ғына илдә яшәсәк тә, безнең уртак ватаныбыз Татарстан. Аның башкаласы Казаныбыз бар. 100 еллык бәйрәмең белән Татарстан. У Аллаха
Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к Нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к Нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка: кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. Приготовление домашней еды отнимает уйму сил. Возьмите себе в помощники молнию. Для электрического измельчителя молния нет невыполнимых задач. Нарезайте, измельчайте, взбивайте и перемалывайте овощи, фрукты, сыр, мясо, кофейные зерна и даже лед. Смело закладывайте сразу все необходимые ингредиенты целиком. Несколько мгновений, и они уже идеально нарезаны и перемешаны. А специальные ножи-насадки из сверхкачественной нержавеющей стали и супермощный мотор обеспечивают ему молниеносную скорость работы. Готовьте супы, салаты, соусы, детское питание, десерты и даже коктейли. Одним нажатием кнопки. Хотите всегда все успевать? Возьмите себе в помощники молнию. Звоните и заказывайте многофункциональный электрический измельчитель «Молния» по супер цене. Всего за 1699 рублей. Звоните скорее, предложение ограничено. Звонок бесплатный даже с мобильных телефонов. Язмыш, бәхетлеме ул, бәхетсезме, ул һәркемнең үзенеке. Еллар узгач, артыңа борылып караганда, үткән юлларың язмышың өчен йөзең кызармаслык була икән. Димәк, үткән юлларың, яшәгән юлларың бушка гына булмаган. Һәм безнең тапшыруыбыз да әнә шул хакта. Кунак канафиендә бүген Татарстанның ат казанган артисты, күренекле актер Шамил Бариев утырган булыр иде. Әлеге дә баягы язмыш. Әллә ялгышмы? Ләкин ничек кенә булмасын, фанилыкның үз кануны. Кыска гына гомере эчендә татар театры тамашачылар күңелендә тирән эз калдырган шәхеснең язмышы күпләр өчен сер, табышмак. Һәм әлеге табышмакка ачыклык кертү өчен, күп кенә имеш-мимеш гайбәтләргә чик куяр өчен бүген без кунакка Шамил Бариевның кызы, Татарстанның ат казанган артисты Айгөл Бариеваны чакырдык. Шамил Бариев – актер, педагог, режиссер. Саба районының Олы Артыш авылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Бала чактан ук мәктәп тормышында актив катнаша. Спектакльләр, концертлар оннан башка узмый. Мәктәпне тәмамлагач, Шамил Бариев Ленинградның музыка һәм кинематография институтына укырга керә. Дипломлы белгечне Камал театрына 5 куллап алалар. Озын буйлы, чибәр, гитарада оста уйнаучы егет тиз арада тамашачы мәхәббәтен яулый. Театрда әйдәп баручы рольләрне башкара. Матур гаилә кора. Дуслары аны бүген дә гаилә җанлы, якты кеше иде дип искә ала. Сәлам Айгөл. Син дип дәшсәм, син каршы түгелдер. Без инде син белән күптән аралашабыз, бер-беребезне беләбез. Син ризадыр дип уйлыйм. Әлбәттә, Замирә. Исәнмесез. Шамил абый, без яраткан артист Шамил Бариев. Урамда 2018 ел. Аңа ничә яшь булган булыр иде бүген? Әтигә быел 14 ноябрьдә 68 яшь тулган булыр иде. Ничә яшьтә ташлап китте инде ул бу дөньяны? 24 ел элек, 1994 елында, 11 мартта булды бит инде бу хәл. Һәм ул вакытта әтигә 43 яшь булган иде. 43 яшь. Җир җимертеп яши торган, иҗат итә торган шыр. 68 яшьлек Шамил Бариев нинди булыр иде? Ой, Замирә, аның турында
әйту миңа бик авыр, ләкин мин хәзер әтине бары тик дәвәти буларак кына күрәм. Менә хәзер мин аны бары тик дәвәти буларак күрер идем. Танылган артист буларак та түгел. Чөнки ул инде үзен 43 яшендә үк танылган артист, режиссер, педагог булып күрсәтте. Ләкин менә нәкъ үзен дәвәти буларак, һәм мин иманым камил 100% беләм аның кебек дәвәти. Ну, һәрбер, әлбәттә инде һәрбер оныгы өчен дәвәти инде ул бердән-бер дәвәти, дәвәни, ләкин менә әти бит ул bütün балаларын да яратадыр. Балалар да аны яратадыр. Менә сез аны күрсәгез гастрольләрдә, сәхнә артында балалар урап аладырыйлар. Берәр нинди авылга кайтсак без, балалар чабып bütün урамнан улаларны ничектер үзе янына җыеп, нәрсәләр сөйлидер улаларга, нәрсәләр ниндидер уеннар уйнатып, ләкин ул балаларны бик нык ярата иде. Һәм менә шул нәкъ менә шул дәвәти дәвәни минем балаларыма җитми. Нык җитми. Чөнки мин беләм, минем әти аларга бихисап бик күп әйбер биргән булыр иде. Тәрбия ягыннан да, тормышка карата да, һәм менә әйтеп бетерә алмыйм инде мин шуны хәтле бирә алмыйм үз балаларыма. Зур югалту, әлбәттә, аныклар өчен. Һәм гомумән зур югалту театр өчендә. Син бүген көндә театрга еш йөрисең. Камал театры синең өчен ул икенче йорт кебек, син анда бала чагың үткән, андагы актерлар белән бәйле синең хатирәләрең, күбесе сиңа үз баласы да якын итеп карыйдыр. Һәм спектакль караганда синдә шундый уйлар киләме? Бу спектакльдә менә бу рольне әти булайрак уйнар иде. Син аны күрәсең, менә шундый спектакльләргә образларга куеп караганың бармы? Юк. Юк. Бер кашандан да уй туган юк иде һәм чөнки әти һәрбер уйнаган роле, гомумән беләсеңме, Замира, мин кичкенәдән үк мин ничектер күңелем һәр вакыт ниндидер риза түгел идем мин күңелемдә, чөнки әтигә һәр вакыт нишләптер тискәре рольләрне күбрәк бирделәр. Һәм минем гел ачуым чыгадыр, нишләп гел тискәре рольләр бирәләр сиңа әти дип, инде минем һәр вакыт ия кайткач, ну менә минем сине шундый образда күрәсем килә, шулай бит инде, романтик герой менә шундый дип. Һәм инде гел ачу чыгадыр, дөресен әйтсәм, һәм әтигә күрәсем күбрәк, бәлки, белмим бит мин, Замира, мин бит күп әйберне белмим, чөнки менә хәзерге заманда булсак, мин шуның хәтле күп әйберне сорар идем әтидән. Мин шуның хәтле күп сөйләшер идем аның белән. Миңа шул җитмәде, әти белән аралашу. Чөнки мин кичкенә вакытта булганда ул гел гастрольдә иде. Усал әти идеме? Тормышта кырыс идеме? Нинди иде ул? Миңа карата усал түгел иде. Башкаларга карата кемгә карата усал? Башкаларга карата ул, беләсең, ул туры сүзле иде. Туры сүзле иде, таләпчән иде. Минем бит барганым бар, ул бит әле педагог та иде, театр училищесында укытты. Һәм инде мин бик тә кызыксынып барадыр аның дәресләренә, шыпырт кына артта утырадыр. Эй, кызып китәдер, менә кинәт психланып, урыннан торып, нәрсә эшлисез, кем шулай эшли дип. Мин шыпырт кына әйтәм, ничек булар моңа түзәләр? Ничек шулай була инде? Син аны идеонда итеп күз алдына да китермисең? Юк, китерәм. Нишләп ул идеяда шулай психланадыр? Ничек инде? Әлбәттә. Синең алдыңда син чыгарган әтиңнең әнигә язган хатлары, тапшырылган хатлар китабы. Ул хатларны, ул китапны укысаң, тоташ мәхәббәттән генә торган кебек, менә идеаль мәхәббәт. Ул бит мәхәббәт иләнгәнче булган. Бу бит 5 ел йөришкән бу мәхәббәт бу хатларда. Яшәгәндә шулай да менә бары кызып китәдер, әйме иде. Бик кызып китә, чөнки ул бит скорпион иде, гороскоп буенча да, һәм ул бик, аннан соң без бөтенебез ишебездә ут. Әни дә ут, йылдызлыгы астында, әти дә, мин дә. Һәм шуңа күрә әти бик тиз кызып китә һәм бик тиз сүнә. Үпкә тотмый. Үпкә тотмыйдыр, юк. Ләкин күңелгә бик якын аладыр, бик борчыладыр. Но кызадыр инде. Беләгәдер инде, безгә дә, әнигә дә, миңа да. Берәр нәрсә теге ни булса,
Канәгатьләндермәсә, мин әле дә хәтерлим менә минем беренче адымнарым җыр буенча минем иң беренче остазым әти иде. Һәм һәрбер җырны ул миңа кечкенә спектакль буларак куймакчы иде. Һәм психланадыр инде. Менә әйдә, хәзер репетиция ясыйбыз. Әйдә, куй җырыңны дип. Хәзер давай, менә ничек чыгасың син сәхнәгә? Давай. Менә шуннан, менә әле дә хәтерлим. Инде мин чыгам. Ну нәрсә? Кем шулай чыга инде? Син бит үз-үзеңә сыкланып, менә карагыз, мин нинди матур булып чыгасың сәхнәгә. Ну син вообще аңлыйсыңмы, син нәрсә турында җыр җырлыйсың? Син җырны, син бит җыр турында уйларга тиеш, үзең турында түгел, нинди мин матур дип тәти булып чыгар. Гел ачуланады. Менә хәзер дә сабак бит инде ул димәк сиңа. Син һәр сәхнәгә чыкканда Әлбәттә, ул сүзләр минем шул вакытта настолько кирип калды, сеңеп калды. Әле дә хәтерлим, кырказлары җырын куябыз. Институтка кирергә җыенам мин. Һәм инде анда бит инде 2 җыр программага өйрәнергә кирәк кирер өчен. Һәм менә шул кырказлары, бүген таңда күрдем кырказларын. Менә әле дә хәтерлим, ничек әти миңа куйды ул җырны. Кечкенә спектакль кебек куйды ул миңа. Барам чишмәләргә җырладым. Кентеләр асып, менә конкурска әзерләде инде ул мине. Режиссер буларак. Һәм миңа ул бик зур сабак иде. Менә бүгенге көнгә хәтле мин менә аны һәр вакыт искә төшереп, үземнең ниндидер менә шундый рамкада тотам. Менә теге хыялланып, теге ой, кай вакыт чыгасың бит инде тәти матур булып, үзеңне аннарсың. Әтинең сүзләре шарт искә төшә дә, мин сразу үземне нитәм. Кулга алам һәм инде җырның мәгънәсенә төшенергә, җырны җиткезергә тырышам. Менә аның үзенең иҗатына якын килсәк, нәрсә этәргеч булган театрга килергә? Һәммән сөйләгез әле. Туган, үскән, әтиян исәнерчек кабул иткән аны. Чөнки ул заманнарда авыл агайларының ничектер кәмит уйнап йөрүен, ул бит инде артист булды, кәмит уйнау дип кабул иткәннәр. Аны ничек кабул иткәннәр? Баба ничек кабул иткән моны? Һәм ул да кызыккан булгандыр. Безнең дәвәти, мин дәвәтине белмим. Дәвәти шулай безнең бик яшь, иртә 50 яшендә китеп барды, әтинең әтисе. Ләкин безнең минем дәвәти инде укытучы иде, мәктәп директоры. Явлашта авылында, Саба районында, һәм минем дәвәнидә укытучы иде. Һәм алар бик җитди иде, бик мәртәбәле кешеләр. Аларны барысы да ихтирам итәләр авылда. Һәм балаларны да алар менә бик шундый тәрбияви шулай үстерделәр. Һәм әлбәттә инде безнең нәселдә гомумән бер артист та юк иде, әтинең нәселендә. Һәм инде менә шулай әтинең шулай артистлыкка китүе әлбәттә һәрберсенә ул ниндидер шокта булган. Һәм ул вакытта әтигә ничектер менә Алла Тәгалә әйтәләр бит, бала тугач та аның язмышы язылган, тәкъдир уже Аллаһ Тәгалә билгеләгән уже ничек нәрсә булачагын. Һәм менә ул елны Питердан Казанга килделәр җыярга курсны, Казанга. Һәм инде менә бәхеткә каршы әти барды да һәм үтте дә, уйламаганда. Әти ул бик инде менә ничектер сәләтле иде, җырга да, нәрсә гитарада да уйнады бит инде. Шуңа күрә аңа ниндидер проблема булмаган шул институтка керү. Бу Камал театры өчен махсус әзерләнгән курс буламы? Ул Камал театрына ничек килде? Әйе, алар анда берничә кеше бергә киттеләр инде. Менә Габделфәт Шәрәфиев мәрхүм инде, шулай ук Илдус Әхмәтҗанов, Луара апа Шакирҗанова, әти, менә алар берничә кеше инде бер курс белән киттеләр, Питерда укып чыктылар һәм инде монда кире актер булып кайттылар Камал театрына. Театрда, концертларда, эстрадада, гомумән сәхнәдә, сәнгатьтә артистлар арасында барбер ниндидер бар берсенең берсе белән ярышу, көнчеллек, кызыгу дигән әйбер бар. Бигрәк тә театр турындагы язмаларны укысаң да, истәлекләрен артистларның да укысаң, ниндидер роль өчен барбер көрәшү дигән әйбер бар. Ул мине гафу итсеннәр, мин беркемне дә яманлап әйтергә теләмим, ләкин ул әйбер ул язылмаган закон. Ул кеше бит ул, җан бит ул. Менә шушы әйбер Шамил абый аңа ничек карыйдыр иде?
бар иде аны көндәшләре, бар иде аны дошманнары. Әлбәттә бар иде. Һәрбер артистның бар көндәшләре. Әтинең генә түгел, мин иманым камил, һәрбер артистның көндәшләре бар. Һәм инде хәтта безнең татар эстрадасында да нәкъ шулай ук бу яшерә торган әйбер түгел, ләкин әти бик авыр кичерәдер дөрессезлекне. Менә гаделсезлекне, һәм инде менә әле дә хәтерлим, шулай ук кайтып керәдер өйгә, кухняда алар миңа күрсәтергә тырышмыйдыр инде. Әни белән кухняда бикләнеп, һәм инде ул менә бик авыр кичереп, Гөлфия, әйтте әле миңа, менә нишләп шулай барсында менә несправедливо дип. Менә шулай итеп, әле дә колагымда яңгырый шул сүзләре. Стена аша. Һәм элек бит, беләсезме, элек шундый ике состав. Ул хәзер дә бар була инде, ләкин ул хәзер әзрәк. Мин менә шулай карыйм бит инде спектакльләрне. Ләкин элек ул һәрбер спектакльдә 2, хәтта 3 состав бар иде. Һәм ничектер менә беренче состав ул ничектер менә премьераларда, зур фестивальләргә җибәрәдерләр, зур элиталар карарга килгәндә, беренче составта уйнау ул дәрәҗәле иде. Икенче состав инде ул менә алмашка тишекләрне ябыр өчен кебегрәк. Мин шулай кабул итәдер, миндә әтинең сөйләүләре буенча. Һәм ничектер аны гел менә шул икенче составка куядырлар һәр вакыт. Ул аны бик авыр кичерә. Әлбәттә аны һәрбер артист авыр кичерә инде. Ул бит инде һәрбер артист инде беренче составта булырга. Һәм ул менә шуны бик авыр кичерәдер, кайтадыр, менә нишләп шулай дип. Һәм андый ситуациялар күп булгандыр инде Зәмирә. Ул бит инде аннан соң барсында ир кеше буларак сөйләмидер иде. Ул барсында эчендә тотадыр. Җыеп барадыр. Һәм инде менә юкка гына бу инсульт булмады бит инде 43 яшендә. Чөнки аннан соң яшерен батырын түгел инде, әлбәттә инде ул вакытта совет заманында бик күп кеше шәдри. Аны бит инде ул яшерә торган әйбер түгел. Һәм мин инде аны ниндидер шарасызлык дип әйтер идем дә инде. Һәм менә шушы гаделсезлекне басар өчен инде менә ул бит аннары иҗат кешеләре, алар слабый кешеләр дип әйтер идем мин. Чөнки аларның күңелләре йомшак. Һәм менә шушы йөрәк әрнүләрне басар өчен менә шул юлга басалар. Аннан соң тагы бер як бар, Зәмирә. Шул көнләшүче без аларны әйтик инде, дуслары. Көнләшүннән жюри менә шундый юлга бастыралар. Үтәләр иде. Дус булган булып, хәленә кереп сыйлыйлар. Һәм мин менә хәзер замана үзгәрде. Мин бит инде барыбер карыйм, аннан соң менә күзәтәм, Аллага шөкер. Хәзер андый әйбердән китәбез без. Хәзер ул совет заманында бит бик күп салгадылар, иштеләр. Хәтерләсезме? Ул бит менә шундый шыр иде ул. Шыр иде. Ул бит шир иде. Ул безнең илнең шире иде. Һәм менә шул битерде дә күпме талантлы кешеләрне шул шир битерде. Һәм без коткара алмадык ул. Менә без дә нәкъ шулай ук әтине коткара алмадык. Шуңа күрә хәмер корбаны күпмедер дәрәҗәдә. Менә әти үлгәннән соң бик күп артистларга шок булды. Һәм шуннан соң бик күп артистлар ташладылар да ул әйберне. Ул ниндидер менә сабак булды, дәрес булды. Чөнки дөрестән дә бит ул бит менә барсы да сәламәтлек бит, ул бит барыбер бөтенесе сәламәтлеккә килеп терәлә ахыргы чиктә. Анда яратучылар, менә театрда, шул институтта кайда ул сабаклар биргән дуслары, менә шын дуслары, алар турында нәрсә әйтә аласың? Андыйлар да булгандыр бит. Әлбәттә. Бүген дә аны сагынып, яратып искә алучылар. Гомумән бүгенге көнгә хәтле кая гына барсам, концертлар белән кая гына барсам,
әллә нинди читтә урнашкан авылларга барсам да, бер-ике кеше булса да килеп, әтине искә ала. Һәрбер җирдә. Менә уйлап карасың, 24 ел үтте бит инде. Ул һаман да кешеләрнең күңелендә. Чөнки әти ихлас иде. Ул ясалма түгел иде. Ихлас кеше нинди генә һөнәрдә булса да, артист булсынмы, врач булсынмы, укытучы булсынмы, ихлас кеше ул һәр вакыт кешенең күңелендә кала. Ул ихлас кеше, ул бит ачык та, ул бит начарын да, яхшысын да үзенә сеңдерә дә, ихлас кеше. Ихлас кеше ул ясалма түгел, һәм башка кеше аны сизә. Менә әти ул ихлас иде. Ачуланса ул ачуланадыр. Ачуланмаса ул ачуланмады, ләкин гомумән әтине минем бер кайчан да ишеткәнем юк, ул кемдер турында начар сүз сөйләгәне. Менә әтинең шундый ягы бар иде. Гомумән ул гайбәт сөйләргә яратмыйдыр. Игә кайтып, кемдер турында кемнедер яманлап утырмыйдыр ул бер кайчан да. Менә ул сөйләргә юлда куймагандыр. Сөйләргә юлда куймаган. Менә ничектер ул аны игътибар, гомумән ул бит эшкә чумган иде. Менә мин хәтерлимим, Мин вообще әтине бик сирәк күрәдерим иде. Ул кайтып керәдер, хоп ашыйдыр иде, на ходу. И так мин китеп репетицияне кайта да ашый да, бит машиналар да юк. Барсы да транспортта, җәяү чаба. Аннан соң чаба да, так минем радиода запись тапшыру. Радиога чаба, так, радиодан соң мин чаба училищеда укыта да, училищедан, так мине телевидение чакырдылар, анда съемка кино төшерәбез. Туктаусыз, аннары яшәргә ашыкмады микән ул? Ашыкты. Ул яшәргә ашыкты. Өлгерергә тырышкандыр. Өлгерергә тырышты бөтен җирдә, яшәргә ашыкты. Гомумән ашыгып, менә юкка гына бит аның иң яраткан җыры ашыгулар ялгышуга илтә иде. Һәм аның соңгы язмасы да иде, мин пианинода уйныйм, ул җырлый, менә нәкъ шул җыр. Ашыгулар ялгышуга илтә, ашыгырга никтер яратты. Ялгышларым буран, йөгрә килеп адашты. Дөрестән дә менә ул җыр аның турында ашыгырга яратты. Һәм менә ул бит җырга килгәндә дә җырлыйдыр иде бит. Һәм мин хәтерлим, шундый җырлар бар иде безнең. Мин 10нчы класста укыйдыр идем. Хәлим абый Җәлалов, әтием, Әхтәм абый Кәримов, баянчы. Әни, без 5 кеше гастрольгә чыгып китәдек авылларда. Машинасыз, аппаратурасыз, бер нәрсәсез. Һәм бирәдек 2 сәгатьлек концерт, шыгрым тулы заллар белән. Халык киләдер, халык йөридер. Гел баянга гына тере концерт, шундый күңел үтәдер. Бер авылдан икенче авылга без җәяү күчәдерик. Менә шулай тәпиләп, туктаса менә булай голосовать итеп, берсендә мен генә әйтмим. Соңга калабыз. Уже икенче авылга соңга калабыз, тәнә концерт башлана, машина юк, арасы, хайран инде. Җәяү барга хайран. Машина туктатабыз, бер машина юк. Икеле молоковоз, мондай сары ни була, шундый молоковозлар. Сөт ташый торган. Туктатабыз моны, кая барырга инде. Срочно барырга кирәк бит инде, уже все килеп терәлгән. Безне әни белән утырталар шофер янына. Хәлим абый, Әхтәм абый һәм әти шул молоковозга менә булай итеп басып, ул бит түгәрәк, булай итеп басып, өстенә тотынып, менә шулай итеп килеп керәбез без авылга. Клуб янында уже кеше тулган хәзер. Билет алалар кассадан. Аба, булай итеп артистларның артларын күрсәтеп килгәннәре юк иде әле дип, мен онытмыйм шуны, беләсеңме? Аннан соң бер концерт менә иде, ут сүнде. Концерт уртасында ут сүнде. Концертны бит инде туктатып булмый. Урамнан зур машина алып килеп, фарларын тәгәзәгән итеп, менә шулай концертны тәмамладык. Бер кеше таралмады. Шуның хәтле сагынам менә мин ул чакларны. Менә әнием турында сөйләшергәлем. Ничек танышалар алар? Гөлфия Шамил тормышында ничек барлыкка килә? Алар 67нче елда ук 17 яшь. Хорда танышалар. Элек Ленин исемендәге сарай каршында София Пашагиева җитәкчелегендә бердән бер хор иде. Бик танылган хор иде ул республикада.
Һәм менә шушында бик күп кенә шәхесләр шунда таныштылар бер-берсе белән. Һәм әти дә, әни дә нәкъ шунда таныштылар. Ләкин танышып, әти бит инде укырга керә. Һәм Ленинградка китә. Ленинградка китә. Һәм менә шушында башлана инде аларның язышкан, менә шушы китапта чыккан мәхәббәт хатлары. Һәм 5 ел буена языштылар алар. Һәм инде ул хатлар барысы да бездә сакланды. Әни инде әтинең хатларын барысын да саклады, әти әнинекен сакламады. Әнинең бер хаты да сакланмады, ләкин әнинең хатын кызлар шулай бит инде, без бит инде романтик, һәрберсен саклап. Һәм менә ул хатларны укысаң, Зәмирә, андагы менә ул ихласлык, анда бер сүз дә теге ничектер ясалма түгел, әллә каян теге китаптан алынган түгел, менә күренеп тора, йөрәктән чыккан, шын ихластан чыккан. Ләкин элек бит телефоннар юк иде. Менә алар атна сайын язган ул әнигә хат. Атна сайын анда бит даталар белән тора, конвертлар белән, конвертларга хәтта саклады бит инде әни. Һәм хәтта аларның даже теге ачуланышкан, әйткәләшкән чаклары да шул хатларда чагыла. Һәм беләсеңме нәрсә? Әти әнигә үпкәләгән вакытта хатларны русча язадыр. Менә бар шундый хатлар гел рус телендә. И сразу аңлап буласыздар. Аха, булар әйткәләшкәндә. Ачулашканнар, бу ачы тутып русча язады. Менә бит шулай ук бу бит хатын кызга хөрмәтме, ул тәрбиямы? Язмышы тормаган бит. Менә барбер дә бүгенге замана егетләрне күз алдына китерсәң, үзе килсен диеп, барбер дә кире борылыр, я булмаса үпкәләп йөрер. Ә бит язуын туктатмаган, русча булса да язган. Юк, язуын туктатмаган. Һәм менә ул хатларны укысаң да күренеп тора, әти ничектер менә әтине бик нык яраткан инде. Көнләшәйдеме? Көнләшәй. Гөлфия апа, театрда артист бит гастрольләргә китә. Әти бик көншәйде. Әни көншәйди. Әни юк, әни тыныч иде. Бәлки ул күрсәтмидер иде. Аннары аның холкы да икенче иде. Әни гомумән ул тыныч иде. Чөнки Шамил Бариев ул бит инде Камал театрының берсеннән-берсе сылу, берсеннән-берсе матур, күренекле актрисалар белән бергә уйнагач, көнләшү юк име? Ләкин әти әйтәмеш, әти әнине бер каяда калдырмады үзеннән. Гастрольләргә йөреп бара. Гастрольләрдә бөтен артистлар әтинен көләдериләр. Кем инде теге урманга утын белән бара дип, кем инде шулай эшли дип, әзгенә калдыр инде шул Гөлфияңне дип. Ул менә бөтен җирдә әни белән йөриде. Аннан соң мин тугач, минем белән, хәтта менә бөтен элек бит гастрольләргә бер айга китәдер иде Зәмирә. Ничә инде бер айга калдырсын инде ул әнине. Элек бит Алматага алар барсалар бер ай торадыр. Ташкентка барадыр бер ай, Мәскәүгә менә мин дә барадыр. Мин дә барадыр. Минем ул иң бәхетле чорлар менә беләсең, без анда бөтен артист балалары барадырлар. Без анда дуслашып, менә бөтен шул теге ул моментларны мин һәр вакыт сагынып искә алам. Хәтта менә Мәскәүдә инде хәзер ул гостиница юк, Россия гостиницасында тордык без бер ай буена. Ой, шундый сагынып искә алам. Хәтта менә бу китапта бердән-бер хат сакланды. Кайчан өйләнешкәч, уже мин тудым. Ул гастрольдән язды. Һәм менә бу китапка ул бердән-бер хат шулай ук керде. Ничәптер теге башка хатлары сакланмады уже өйләнешкәч. Һәм менә бу хат сакланды. 22 июльдә 1979 елда язылган бу хат. Бер үзеген генә укысам ярыймы? Әлбәттә. Гөлләрем минем. Әни Гөлфия исемле иде, мин Айгөл. Ул безнең гөлләрем дип йөртәдер. Гөлләрем минем, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Бик каты сагындым инде үзегезне. Килүгә әле бер атна гына вакыт узды, ә миңа бер айдан артык тыйла башлады. Гөлем, әллә минем хатны алмагансың, әллә икенче сәбәп белән, ни өчендер синнән җавап юк әле. Бәлки хат озак йөридер. Менә бу хатны тизрәк барсын өчен безнең баш художникка биреп җибәрәм. Ул иртәгә Казанга кача. Яратам бит мин сине, Гөлем. Бик нык яратам. Мин хәзер гел шул Ташкент турында гына уйлап йөрим. Исән-сау гына шунда очрашасы